Вакиф Нуруллин. Әгәр син булмасаң. Егерме икенче бүлек. Рауил уянып, эскерт куышыннан чыкканда, буран басылган, җил тынган, ялтырап, кояш чыккан, һәм ул инде шактый югары күтәрелгән иде. Кара ничек озак йокланган дип гаҗәпләнеп һәм үзенең төнлә кая килеп тап булганын чамаларга теләп, куыштан чыгу белән сикереп тормакчы иде дә булмады. Сул аягының аны күтәреп торырлык хәле юк, әллә нишләп бөтенләй җансызланып калган иде. Йоклаганда җайсызрак калып уйыдым икән дип, кулы белән селкеткәләп суккалап караса да, файдасы тимәде. Өшеде үк микәнни дип куркып куйды Рауил. Ныклап ышкысаң, өшегәнне бетереп була икән дигән сүзне исенә алып, аякларын бер-берсенә ышкырга, бәргәләргә кереште. Тик барыбер сул аягына җан кермәде. Ә уңы ут кебек кызып китеп, бик каты сызларга тотынды. Хәзер инде былай утырудан мәгънә юк. Ничек тә тизрәк кайту чарасына керешергә, ә иңелек аңа үзенең кайсы авыл кырында икәнлеген ачыкларга кирәк иде. Куыш буенда утырган килешкенә Рауил тирә-якны күзәтергә кереште. Башта аңа моннан 1-2 километрдагы зур гына бер әрәмәлек күренде. Үз колхозларыныкын гына түгел, күрше колхозларның кырларын да бик яхшы белә иде Рауил. Ат көткән вакытларында көтүдән качкан яшь айгырларны эзләп, әллә куйларга барып чыккан чаклар булды. Әмма мондый әрәмәлекне һич тә очратканы юк иде. Әрәмәлекнең сул ягында тип-тигез кыр, кар диңгезе. Шул диңгез уртасында ябалташ бутаклы ялгыз агач басып тора. Ул да Рауилгә таныш түгел. Әрәмәлектән сулда шактый еракка сузылган калкулык. Аның битенә куак чыбыклары таратканнар. Кар тоту өчендер инде. Андый җирләрне Рауилнең шулай ук күргәне юк. Ни эзләп тә үзенә таныш нәрсә таба алмагач, Рауил мүкәләп эскертнең икенче ягына чыкты һәм шундук җиңел сулап куйды. Эскерттән нибары 100-150 метрда гына маяклар күренә иде. Димәк, анда юл булырга тиеш дип кычкырып ук җибәрде Рауил. Ләкин кая бара торган юл, монысы аңа мәгълүм түгел иде әле. Хәер, барыбер берәр авылга алып барыр әле дип, үзен рухландырып, төнлә эскерт буена кадап куйган чаңгыларын алды да, йомшак карда батмас өчен шул чаңгыларын кулларына киеп, тушы белән шуышып, юлга таба китте. Башта хәйран тиз шуышты ул. Әмма юлга якынлашкан сайын хәле кыенлаша барды. Күрәсең, хәрәкәтләнә башлагач, каны кызып, тәне җылынып киткәнгә булса кирәк, уң аягы тагын да ныграк сызларга тотынды. Юлга чыгып җитәргә нибары 30-40 метр калгач, тәкате тәмам төкәнеп, Рауил туктарга мәҗбүр булды. Шунда аның миен куркыныч уй ярып үтте. Булмый. Исән-сау кайтып җитә алмыйм мин булай булгач. Ләкин күңеле бу ямьсез уй белән килешергә теләми иде. Бераз хәл алгач, үлә калсам да юлга чыгып үләргә кирәк. Югыйсә гәүдәмне дә таба алмаслар дип, актык көчен җыеп, ул тагын алга шуыша башлады. 10-15 метр ара үткәч, тагын хәлсезләнеп туктап калды. Шулай бераз яткач, ат пошкырып куйган шикелле булды. Башын күтәреп караса, кар салган юлны ярып чыннан да бер атлы кеше якынлашып килә иде. Шуны күреп алуы булды, бар көченә кычкырып та җибәрде. Эй! Эй! Рауилнең тавышын ишетте булса кирәк, теге кеше атын туктатты да, тулып яккасын төшереп, як-ягына карана башлады. Рауил тагын кычкыргач, күреп алып, атын юыртып, аның турына килде. Ул кеше мәктәп директоры Хәнифә Вәлиулловна иде. Нәҗметдинов, син ничек килеп чыктың монда? Диде директор шаккатып. Кичә мәктәптән кайтышлый адаштым да, әнә шунда кунарга туры килде, Хәнифә Вәлиулловна, диде Рауил, салам эскертенә күрсәтеп. Аяклар әллә нишләгән минем, юлга чыга алмый азапланам әле менә. Хәнифә Вәлиулловна чанасыннан сикереп төшеп, атының башын кайрып тәртәгә бәйләде дә, билдән кар йырып, Рауил янына килде. Безнең директор сугышта булган кеше икән дип, классташлары сөйләгәнне ишеткәне булса да, Рауил миңа бик үк ышанып бетмәгән иде. Ни өчен дигәндә,
Хәнифә Вәлиулловна сабыр, тәмле телле һәм йомшак күңелле кеше. Сугышта булган кеше алай ук йомшак күңелле була алмас дип уйлый иде Рауил. Ләкин классташларның сүзе хак булган булса кирәк. Хәнифә Вәлиулловна Рауилне егетләрчә җиңел генә әйтеп, иңенә күтәреп юлга алып чыкты да, җайлап кына чанасына китереп салды. Аннары Рауилнең аякларын тоткалап карады. Бер дә ырмыйча гына "Ишегән булар энем" диде һәм кичәге буран кар салганлыктан юл авыр булса да, атын юрттырып алып та китте. Йомшак печән өстенә җайлап сузып салгач, уң аягының сызлавы кими төшкән шикелле булды. Сулы һаман берни тоймый. Гел шулай җансыз иде. Шулай да бәхетенә Хәнифә Вәлиулловна очраганга юл буенда тилмереп ятарга туры килмәвенә куанышы зур иде Рауилнең. Тик бер генә нәрсә күңелен кытыклап тора. Директор үзен кая алып барганны белми иде ул. Бу кая бара торган юл, Хәнифә Вәлиулловна? Диде Рауил, башта кыюсызланыбрак барса да, бераздан батырайып китеп. Син үзеңнең кая килеп чыкканыңны да белмисеңме әле? Хәнифә Вәлиулловна мәсьәләне аңлатып биргәч, тәннәре чымырдап куйды Рауилнең. Үткән төндә адашып йөри торгач, Шүкәйне читләтеп үтеп, авылларыннан бөтенләй кире якка киткән икән ләбаса ул. Шүкәйдән 23 километрдагы район үзәгенә барып җитә язган. Нибары 5-6 километр ара калган булган. Ярый әле эскерткә тап булгансың да, ярый әле мине бүген Ранога чакырганнар. Югыйсә белмим, нишләр идең икән, диде Хәнифә Вәлиулловна. Рауилнең ничек адашып йөргәнен җитдикләп сорашкач, исе китеп. Тик менә аягыңны гына саклый алмагансың. Син соң ул эскерткә башыңны тыгып яттыңмыни? Аякларың тышта калган идемени? Аякларны да җыеп эчкә тыгып яткан булган идем, Хәнифә Вәлиулловна. Күрәсең, йоклаганда сузылып китеп, тышка чыккандыр инде. Аякларыңны эчкә тыгып, башыңны куыш авызына куеп ятырга иде сиңа, никәем. Анысы башка килмәгән шул, Хәнифә Вәлиулловна. Бик арыган идем. Хәнифә Вәлиулловна Рауилне туп-туры район больницасына илтте. Директорның анда да сүзе үтә икән. Минутта көттермичә, 2 ак халатлы хатын-кыз носилка тотып килеп чыктылар да, ай-ваена карамыйча, Рауилне шуңа салып, бер бүлмәгә алып керделәр. Анда аны шулай ук ак халатлы 2 ир һәм 1 хатын-кыз көтеп торалар иде инде. Ирләрнең берсе, кечкенә, ябык гәүдәлесе, Рауил янына килеп, аякларына йомшак кына кагылып карады да, кашларын җыерып, "Так, понятно", диде. Аннары алып кергән сестраларга Рауилнең өстен чишендерергә, теге ир кешегә итекләрен ярып алырга кушты. Тәнендә җаны була торып, өстен кешеләргә чишендертерергә теләмәде Рауил. Сырмасын үзе салып бирде, әтисеннән калган йөн фуфайкасын да үзе салды. Итекләрен дә үзе салырга ниятләгән иде дә, ләкин тарта башлау белән йөрәгенә төшеп аягы сызларга тотынды. Шул ук вакытта итекләрен күрәләтә ярдыру да бик кызганыч иде аңа. Алары да әтисеннән калган һәм күз карасы кебек итеп саклап кия торган итекләр иде. Хәнифә Вәлиулловна, диде ул русча яхшылап белмәгәнлектән аңа мөрәҗәгать итеп. Әйтегез әле шуларга, ярмасыннар иде итекләрне. Авыртса, авыртыр, аяклар тартып кына алсыннар иде. Директор күрсәтмәләр биреп торучы бәләкәй врач янына килде дә, пышылдап кына аңа нидер әйтте. Шуннан соң теге врач Рауилнең итекләрен инде яраук башлаган таза кешегә "Отставить", диде һәм сестраларның берсенә Рауилгә укол кадарга кушты. Шуннан аны ни эшләткәннәрен һәм ул үзе ниләр кыланганын Рауил белми. 23-нче бүлек. Менә шул көннән бирле ята инде Рауил больницада. 16 февральдә салганнар иде аны, бүген инде 5 март. Уң аягы соңрак. Рауил уяныр алдыннанрак кына куыштан чыккан булса кирәк. Анысының ишүе артык зыянлы булмады. Бер аратына бик нык сызлап интектердин, әмма бер кат тиресе кубып, бармак тырнаклары төшкәннән соң ул кадәр үк борчымый инде хәзер. Менә сулының хәле мөшкил булып чыкты. Анысының бармакларын гына түгел, хәтта ярты табанын ук кисеп алырга туры килде. Дару белән ишеткәнгә булса кирәк, кискән чагында алай нык авыртмады үзе. Нәрсәдер кытыклаган сыманрак булып кына торды.
Әмма ишетүе кайткач үзәкләрен үзде инде Равилнең. Хәзер дә туктаусыз сыкрап тора әле аның ул киселгән аягы. Операция ясаган баш врач әлеге нәни гәүдәле Николай Иванович әйтә: "Молодец, Никеш, егет икәнсең" ди. "Синең урында берәү булса, операциядән соң дөнья бетереп акырган булыр иде. Ә синең тавышың да чыкмады" ди. Тик белеп тора Равил. Үзе урынында башка кеше булса, бу хәйләкәр көрәшен аңа да шулай дип әйтер иде. Һәркемгә шулай тәмле сүз табып, күңелен күтәрергә тырыша ул. Равилгә операция ясаганнан соң Хәнифә Вәлиулловна тагын бер килеп китте. Әллә никадәр күчтәнәч китергән. Теге чакта әнисенә дә Равилне больницага салган көнне үк хәлне ул аңлатып биргән. Әйләнеш була дип тормаган, кайтышлый ук Таш елгага кагыла кайткан. Равилнең әнисе икенче көнне үк иртүк килеп җитте. Башта улын кызганып елап җибәрде, аннары ярый әле исән калгансың, яртысын киссәләр дә ярты табаның бар бит әле. Кайбер кешеләрнең ике аяклары тиң кисеп ташлыйлар, исән калуыңа шөкрана итик дип, үзен дә Равилне дә юатып утырды. Больницада озак ятарга туры килсә, миңа быел укырга да рөхсәт итмәсләр, имтиханнарга да кертмәсләр, тагын бер ел әрәм була инде дип, бик нык кайгырып торган иде Равил. Хәнифә Вәлиулловна ул яктан да тынычландырып китте. Шул ук көнне каяндыр табып, 8нче класс дәреслекләре һәм дәфтәрләр алып килеп бирде дә: "Укый торыным. Күпме яткырсалар да аптырама" диде. "Сиңа хәзер уку бүтән теләсә кемгә караганда да кирәгрәк булачак" диде. Шуннан бирле көннәр буе үзлегеннән укый башлады Равил. Һәм бу аңа әллә ни кыен да түгел. Физика белән математиканы моңарчыда укытучы аңлатканны көтеп тормыйча өйрәнеп бара иде бит ул. Ә тарихны, географияны һәм татар теле белән әдәбиятын кат-кат укый торгач, ничек тә имтихан тапшырырлык кына үзләштерер әле. Дөрес, булай да ташка үлчим генә белгәнлектән, рус телен һәм әдәбиятын нишләтермен инде дип борчылган иде ул, борчылуын. Әмма тора-бара ул мәсьәлә дә хәл ителде. Равилнең бер үзенә бер укытучы хәзер. Үзе белән бер палатада ята торган ауру Хатип Хакимович бик теләп рус телен укыта аңа. Гаҗәп кеше булып чыкты ул Хатип агай. Укытучы ук булмаса да, кайбер укытучыларны ишекле түрле куып йөрерлек мәгълүматы бар икән аның. Сугыш булмаган булса ди ул, педагогия институтында укып чыгып, минем дә укытучы булырга иде исәп. Ну, барып чыкмады. Планнарны Гитлер бозды. Студент булып йөрисе елларны фашистлар тартып алды. Күрәсең, күңелендәге шул хыялын вакытлыча гына булса да тормышка ашкандай хис итмәкче булыптыр, Равилне чын укытучылар шикелле итеп укытырга тырыша ул. Башта больница телефоныннан әллә кемнәргә шалтыратып, татар мәктәпләре өчен рус теле һәм әдәбияты программасы таптырып китертте дә, шуның буенча укытырга тотынган иде. Ләкин бер-ике көн үтү белән аны ошатмыйча, монда сездән бик аз нәрсә таләп итәләр икән. Ә мин сине по-настоящему русча укытырга телим дип, рус мәктәпләре программасын китертеп, шуның буенча укыта башлады. Бу тикле дә иренмәс кеше булыр икән. 4 сәгать буена Равилгә грамматик кагыйдәләрне өйрәтеп, диктантлар, изложениялар яздырып, аннары шуларны Равил белән бергәләп тикшереп утыра. Әдәбият программасы буенча өйрәнелергә тиешле әсәрне башта үзе кычкырып укып күрсәтә, аннары Равилгә укыттыра. Рус теле һәм әдәбияты дәресләрендә бер авыз сүзне дә татарча әйттерми. Равил ялгыш ычкындырса да ишетмәгәнгә салыша. Рус сүзләрен дөрес укыткан чакларында ипләп кенә үзе дөресләп әйтеп күрсәтә. Ә инде больницада йокы сәгате җитеп, дежур сестра утны сүндереп чыгып киткәч исә, русча сөйләргә керешә. Равил утып барсын өчен һәр сүзен җиренә җиткереп, ашыкмыйча сөйли. Хатип абыйның сөйләве гадәттә башыннан үткәннәрне тасвирлауга кайтып кала. Ә аның башыннан шактый гыйбрәтле хәлләр узган заманында. Фашистларга каршы сугышның беренче көненнән алып, соңгы көненә тикле гел фронтта, гел алгы сызыкта дошман белән көрәшеп йөргән ул. 4 тапкыр яраланып, госпитальдә ятып чыккан. 2 тапкыр чак кына әсирлеккә эләкмичә калган. Аш йөргән көннәре дә атналар буена гел дөньядагы иң тәмле ризыкларны гына ашап, үзе әйтмешли, патшаларча яшәгән чаклары да булган. Рядовой солдаттан башлап, рота командиры дәрәҗәсенә тикле күтәрелгән. Равил карта буенча да юньләп белмәгән
Европаның яртысыннан артыгын аркылы буйлы йөреп чыккан. Ә үзе Рауилдән нибары 15 яшькә генә улы ул. Буйсыны да бик мәхәббәт Хатип абыйның. Төс биткә дә тел тидерә торган түгел. Үткен карасу кыңгырт күзләре, байтагы инде агарган кыңгырт чәчләре һәм куе калын кашлары үзенә бик килешеп тора. Эш урыны да район җире өчен җитеп ашкан. Милиция начальнигы. Кыскасы, Рауилгә һич тә иптәш булырлык кеше түгел инде бер караганда. Ләкин менә шушы Хатип абыйсы беренче көннән үк шул тикле үз, шул тикле якын итте Рауилне. Әйтерсең, алар арасында бер нинди дә аерма юк. Әйтерсең, алар бер туганнар, агай-энеләр. Баштарак Рауилгә больницада үткән бер көндә елга тиң булып тоела иде. Ә менә Хатип абый белән танышып киткәч һәм үзлегеннән укуын дәвам итә башлагач исә, киресенчә, көннәр озаюга таба барса да, кыска булып тоела аңа. Тамчы таммаса да, бүген көн айруча җылы булса кирәк. Больница тәрәзәсенең кыш буе боз белән капланып торган пиялалары иртәдән үк күзгә күренеп эри башлады. Кояш югарырак күтәрелгән саен палата эче яктыра һәм тәрәзәдән күренгән манзара киңәя бара. Рауил инде байтактан шул тәрәзә төбендә тышкы дөньяны күзәтеп утыра. Әнә больницадан еракта түгел, тау астында гына Кама. Аның өстендәге кар бихисап ак инҗеләр белән чигелгән йомшак юрган сыман кояшта ялтырап күзләрне чагылдыра. Кама өсте тип-тигез. Анда кеше эзләре дә, җәнлек эзләре дә юк. Тик бер урында гына әлеге инҗе белән чигелгән ак юрганны урталай ярып, саргылт тасма сузылган. Шул тасма юлдан сирәк-мирәк кенә атлылар һәм җәяүлеләр әле теге якка, әле бу якка үткәләп торалар. Ә Каманың аргы ягында офыкларга барып тоташкан урман һәм болыннар җәелеп ята. Их, китәсе иде чыгып, киясе иде дә чаңгы, әнә шул әле бер кемдә аяк басмаган чиста ак инҗеләр өстеннән аргы якка үтеп, шул урман буйларына барып, болыннарны урап кайтасы иде бер. Хәзер кар утыргандыр инде. Чаңгы батмый торгандыр. Рәхәтләнеп, чыжлатып кына йөреп кайтыр иде Рауил. Шунысы гаҗәп, бар җирдә исән-сау булганга, кая тели шунда бара алган чагында нигә бик гамсыз була икән бу адәм баласы. Рауилгә әле чыгып йөрергә рөхсәт ителми. Хәер, рөхсәт ителсә дә, чыгып йөри алырлык хәлдә түгел ул. Шуңа тормышны палатадагы менә шушы бердән-бер тәрәзә аша гына күзәтеп утырырга мәҗбүр. Хатип абыйның эшләре килерәк. Ул аяклы авыру. Ашказанын ремонтлатырга кергән кеше генә. Аңа больница ихатасына чыгып йөрергә дә була. Хатип абыйның Рауилдән тагын бер өстен ягы бар. Аңа көн саен хатыны, таныш белешләре һәм үз кулы астында эшли торган хезмәттәшләре, милиционерлар килеп китмичә калмый. Буш кул белән дә килмиләр. Ә хатыны хәтта кай көннәрдә икешәр килә. Әнә хәзер дә берәрсе килгән булса кирәк. Сестра тагын чакырып чыгарды үзен. Ә Рауил янына бер тапкыр әнисе, бер тапкыр Хәнифә Вәлиулловна килеп киткәннән бирле һич кем килгәне юк. Кем килсен соң аның янына? Кемгә хаҗәт, кеме бар аның бу райүзәктә? Ә уллары ерак. Шуңа моңарчы Рауил үзе дә бер кемне дә көтми. Ял көннәрендә бүтәннәр янына килгән кешеләрне күреп, йөрәген бозмас өчен стенага борыла да китап укып ята торган иде. Әмма бүген ике күзен дүрт итеп классташларыннан берәрсе килүен көтә ул. 3нче көн мәктәптән класс җитәкчесе Суфия Гайнетдиновнадан хат алды. Хатында Суфия апасы аңа киләсе ялда класстан берәрсе синең янга барып та чыгар әле бәлки дип язган. Дөрес үзеп әйтмәгән, бәлки дип кенә язган. Шулай да күңеле көтә бит Рауилнең. Палата ишеге турыннан үтеп киткән кешеләрнең аяк тавышын ишетсә дә, йөрәге дөрт итеп китә. Килүен кемдә булса килер бәлки. Тик кем килер икән? Их, мөгъҗиза булсын иде дә, гадәтенчә дөньяларны балкытып, рухия килеп керсен иде менә хәзер. Булыр иде дә соң ул чакта хәлләр. Әй, сөйләшеп тә карар иде Рауил шул озын тулымлы кара күскәй белән. 24нче бүлек. Мөгъҗиза чыннан да булды ул көнне. Тик Рауил уйлаганча түгел, бөтенләй
башка мөгъҗиза иде бу. Сәгать көндезге 12-гә тикле көтеп тә килүче булмагач, киләсе кеше 11-ләрдән дә калмый инде ул. Чөнки әйләнеп тә кайтасы бар бит аның, дип тәмам өметен өзеп, нәүмизләнеп койкасына барып яткан гына иде. Дежур сестра инде чәчләре агара башлаган Нина Сергеевна килеп керде дә, кыен булса да коридорга чыкмыйча булмас сиңа, Нәҗметдинов. Бер көтү кеше килгән анда, палатага гына сыярлык түгел, диде. Равил палата ишегеннән чыгуга, дәррәү килеп классташлары аны урап талдылар. Барысы 11 кеше иде алар. Нишләп болай көтүвегез белән килдегез? Диде ул куанычыннан әле һаман өненә килә алмыйча. Сине сагындык та килдек менә. Моны Таня әйтте. Рәхмәт сезгә, дуслар, дип кычкырып җибәрде Равил. Кая, азрак кулларыгызны җылытыйм ичмасам, дип ашыга-ашыга барысы белән дә күрешеп чыкты. Шул чакта ул менә нәрсәгә игътибар итте. Аның янына килгән классташларның 10-сы Шүкәйнең үзендә яшәүчеләр булып, чит авыллардан йөреп укучылардан тик бер Таня гына иде. Шүкәйдән безнең класста барысы 11 кеше укый бит. Шуларның 10-сы монда. Кайсысы килмәгән икән соң? Килдеков юк икән. Бик шәп. Аның эшләренең килмәве хәерле дип уйлап алды Равил. Тегеләр бер-берсен бүлә-бүлә хәлен сорашкан арада. Менә Таня молодец. Тукта. Таня килгән, ләкин Рухия юк. Нигә килмәде икән ул кызый? Бүтәннәр килмәгәндә дә ул килергә тиеш түгел идеме соң? Син ничек бу шүкәйләргә ияреп йөрисең әле, Таня? Ялга авылыгызга кайтмадыңмы ни? Дип сорады Равил. Таняның нигә кайтмавы белән кызыксынуыннан бигрәк Рухия турында берәр җылы сүз ишетүне өмет иткән иде инде ул. Сезне сагынган идем, Равил әфәнде. Шуңа бу атнада өйгә кайтып тормадым. Нигә алай дип сорыйсыз әле? Сез Галиҗәнәпләргә кымаучы уламыймдыр бит? Диде кыз, гадәтенчә драма әсәрләрендәге персонажларча сөйләшергә тырышып. Җае чыгудан файдаланып, Равил Рухия турында җентекләп сорашмакчы иде, ләкин классташлары алдында ул турыда сүз башларга йөрәге җитмәде. Тегеләр иң элек Равилнең ничек һәм кайда адашуын, ничек операция ясауларын, хәзер үзен ничек хис итүен бәйнә-бәйнә сораштылар. Хәнифә Вәлиулловна Нәҗметдинов анда укуында дәвам итә әле дигән иде. Эшләрең ничек барасың? Бик кыен түгелме? Дип кызыксындылар. Шундый күз ачкычсыз буранда төнгә каршы кайтырга чыгалармы соң инде? Теләсә кайсыбызның өенә кереп куна ала идең бит, дип дусларча гына шелтәләп алдылар. Беренче күрешкән минутлардагы ыгы-зыгылары тыйгылып, классташлары бераз тынычланып калгач, Равил алардан мәктәптәге яңалыклар турында сорашырга тотынды. Равилнең классташлары мәктәп яңалыкларын сөйләп, көлешеп, шаярышып утырдылар. Алар әле тагын да утырган булырлар иде, ләкин һәр эштә тәртип ярата торган әлеге Нина Сергеевна килеп, Равилгә перевязкага барырга, иптәшләренә кайта башларга вакыт икәнлеген искәрткәч, тынып калырга мәҗбүр булдылар. Иптәшләре китергә кузгалгач, Равил Таняны бер читкә чакырып алды. Каралы, Таня, ни? Рухия белдеме соң сезнең монда киләсен? Таня Равилнең Рухиягә мөкиббән килеп йөрүен белә иде әлбәттә. Белә һәм чак кына көнләшә дә иде бугай. Менә хәзер дә аны телгә алу белән дирт итеп китте. Йөзендәге елмаюы да юып алгандай кинәт юкка чыкты. Белде, ник белмәсен? Диде Таня кемгәдер үпкәләгән сыман төксерәк итеп. Ул алай-болай киләм дип әйтмәдеме соң? Диде Равил бер чирканчык алгач, хәйран батырайып китеп. Киләм дипме? Әйткән иде, ләкин соңыннан юк булмый. Бара алмыйм, бу ялда авылга кайтып килмичә һич тә ярамый икән миңа дип кире уйлады. Сиңа күп итеп сәлам тапшырырга кушты. Һәм син больницадан чыкканчы обязательно бер барып кайтам әле дип калды. Сәламен әйткәч, килеп йөрмәсә дә ярар инде, диде Равил. Бер дә алай исе китмәгән булып күренергә тырышты. Таняны алдап буламысың? Ул кыз хәйләкәр елмаеп, нигә бер төрле уйлап, икенче төрле сөйләргә инде аны. Ярый, мин Рухиягә нәкъ менә синең сүзләрне әйтермен, яме? Дип бармак янады да, иптәшләре артыннан чыгып та йөгерде. 25-нче бүлек. Аякларын бәйләтеп чыкканнан соң Равил тагын тәрәзә төбенә барып утырды. Рухия нәкъ менә бүген килер шикелле тоела иде аңа. Әгәр кызның килүен күреп алса, нык итеп сызгырып, кул изәмәкче иде ул. Шул өмет белән күз бәйләнә башлаганчы тәрәзә төбендә көтеп утырды.
Аның әле һаман китәргә исәбе юк иде, тик Хатип абыйсы шактый кырыс итеп, "Җитәр егет, кит аннан, югыйсә тилегә сабышуы мөмкин" дигәч, һәм "Киләсе булса, күптән килергә тиеш иде инде ул. Хатын-кызга бик үк ышанырга ярамый дип әйттем ич мин сиңа", дип өстәп куйгач кына, караватына барып аварга мәҗбүр булды. Катырак әйтеп ташлавына үкенеп һәм Равилнең нәүмизләнеп тынсыз өнсез генә иштән сызып ятуына борчылып булса кирәк, Хатип абый бераздан аның янына килеп утырды да үгетләргә тотынды. "Аңлыйм мин синең хәлеңне, әнекәем. Бик яхшы аңлыйм. Үзем дә кичергән мин мондый хәлләрне. Менә син хәзер уйлыйсың инде. Миннән дә бәхетсез кеше юк бу дөньяда дисең. Ни булды икән ул кызга? Миңа бары тик классташ кына булган бер көтү кеше үз теләкләре белән якын итеп килгәндә, нигә ул килмәде икән дисең. Аның нигә килмәвен мин бик яхшы сизеп торам. Әйткән идең бит әле. Адашасы кишеңдә мәктәптән комсомол секретаре белән култыклашып чыгып китте дип. Димәк, шул егет үзенә каратып өлгергән инде аны. Хатын-кызлар шулай, кем дә булса аларның башын әйләндерде икән, кем дә булса аларга ошап куйды икән, башта алар шул кешегә эттән дә тугрылыклы булалар. Бәлки ул кызың синең янга килергә дә теләгәндер. Ләкин теге егеткә тугрылыклы булып калу өчен соңыннан килмәскә булгандыр. "Җитәр инде, Хатип абый. Булай да янган йөрәккә нигә бензин сибәсең?" диде Равил чын-чынлап үпкәләп. Һәм ул үзенең беркемгә дә сөйләгәне булмаган иң яшерен серләрен шушы пеләш башлы, ак чырайлы, ябык кешегә сөйләп ташлавына үкенеп куйды. Үкенерлек тә иде шул. Равил бит аңа якын итеп кенә серен ачкан иде. Ул кара, ни кылана? Чак кына берәр нәрсә булдымы? Хәзер килеп җитә дә хатын-кызларны яманларга, Равилнең былай да иләс-миләс күңеленә вәсвәсә салырга тотына. Ләкин Хатип абыйның туктар чамасы юк иде әле. "Менә", диде ул Равилнең хәтере калуга һич тә аптырамыйча. "Мин дә сиңа нәкъ шул сүзләрне әйтергә тора идем, энекәш. Әйе, җитәр. Дөньяның кендеге шул бер кызга гына барып тоташмагандыр. Башта гына шулай авыр булып тоела ул, энекәш. Соңыннан үтә, онытыла. Төкер син аңа. Хәзер генә түгел, больницадан чыккач та аның турында уйлама. Уйласаң да тыштан сер бирмә. Бөтенләй исең китмәгән атлы булып йөр. Эй, җүлләр. Хатын-кыз кавымен беләм инде мин. Әгәр синең чынлап яратуыңны сизеп алсалар, хәзер хан кызына әйләнәләр, борыннарын күккә чөяләр. Әгәр дә инде син артык исең китмәгәнгә салышсаң, үзләре синең тирәңдә 40-ка бөтерелеп йөриләр. Беләм инде мин аларны. Син нык бул, энекәш. Бирешмә." Егерме 26-нчы бүлек. Равилнең шикләнүе нигезле булган икән. Больницадан чыгып укырга килгәч, беренче дәрестә үк Таня аңа менә шушы язуны язып бирде. "Рухия" дип авыз суыгыз кыруын беләм, Равил әфәнде. Соңыннан андый-мондый күңелсезлек килеп чыкмасын өчен, шуңа алдан ук сезне кисәтеп куюның кирәк дип саныйм. Сез больницада яткан арада Рухия туташыбыз Килдеков Әнәс Гали җәнәпләре белән бик тыгыз дипломатик мөнәсәбәтләр урнаштырды. Сак булыгыз. Араларына кереп, тагын бер тешегездән мәхрүм кала күрмәгез. Сезнең яшьтә яңа теш үсми диләр. Яңа мәхәббәт туарга бик мөмкин. Дөресен генә әйткәндә, бу хәбәр Равил өчен әллә ни зур яңалык түгел иде. Шулайрак буласын үзе дә сизенгән иде бит ул. Әмма эшләр менә шушылай бөтен мәктәпкә мәгълүм булуга, Танига мәгълүм булган нәрсә бөтен мәктәпкә билгеле дигән сүз кадәр үк барып җиткәндер дип башына да китермәгән иде. "Кисәтеп куюың өчен рәхмәт, Таня", диде Равил тәнәфескә чыккач. "Ләкин миңа аларның кирәге бер тиен. Минем тик шуны беләсем килә. Элемтәләре ничек алып барыласың аларның? Хат ашамы, сөйләшүләр аркылымы?" "Гафу итегез, Равил әфәнде. Мин гайбәтчедә, шымчыда түгел. Буларын да сезгә яхшылык теләүче буларак кына әйтеп куярга кирәк таптым. Калганын үзегез карарсыз инде. Кирәк тапсагыз, әлбәттә." Шулай диде дә, хәйләкәр елмаеп, класска кереп китте. Тиздән ул мәсьәлә ачыкланды. Дипломатик мөнәсәбәтләрен дәрес барышында хат аша тормышка ашыра икән тегеләр. Равил бик яхшы күреп тора. 6 сәгать укыган көнне Килдеков Рухиягә 8 хат язып бирә. Тегесе аңа 2 генә мәртәбә җавап бирә бирүен. Ләкин хикмәт андамыни. Тора-бара тагын шунысын да тәгаенләде Равил.
тегеләрнең элемтәчесе әлеге сипкелле Вәсимә икән. Рауил аны моңарчы тыйнак кына, акыллы гына кыз дип йөргән иде. Класста иң якын күргән кызларның берсе шул иде. Ә менә Әнәс белән Рухия арасында элемтәче вазифасын үтәвен һәм бик теләп үтәвен күргәч исә, шундук күңеле кайтты. Астыртын, хөсетле һәм ышанычсыз кеше булып тоела башлады ул Рауилгә. 27-нче бүлек. Бер яктан, әнә шундый куштаннарга йөрәге сыкрый Рауилнең, икенче яктан аягының рәте юк. Больницадан соң нибары 3 кенә көн кайта килә йөргән иде, теге кисек аягы гөбе юанлыгы булып шишеп чыкты. Җәяү йөргәндә бер дә авыртыр төсле түгел иде. Итекләре дә бик үк яңа булмаса да, йомшак, ипле һәм җылы иде. Күрәсең, Хәнифә Вәлиулловна телефон аша баш врач белән хәбәрләшеп, сорашып торган булгандыр. Рауил больницадан чыгасы көнне аны алмага, мәктәп атын җиктереп, завхозны җибәргән. Итекне дә завхоз алып килгән иде. Ул итек Хәнифә Вәлиулловнаның сугышта вафат булган иренеке икән. Мәктәпкә кайткач, Рауил аларны илтеп бирмәкче булган иде, ләкин директор авызын да ачтырмады. Мөкаддәс абыең булмагач, аларны барыбер киюче кеше юк инде. Рәхәтләнеп киеп йөренем дип, бөтенләйгә Рауилгә бирде. Ләкин чаңгы киеп йөри башлагач, эшләре начарланды егетнең. Аягын чаңгы бавы кыскан булырга кирәк. Хәзер инде кайта килә йөрүне уйларга да ярамый иде. Шүкәйдә торып укырга шулай ук мөмкин түгел. Бердән төнлә каравыл торасы бар. Булай да больницада айдан артык ятып чыккан кеше ишинде ул. Ул вакытта каравылга әнисе йөргән иде Рауилнең. Аны да гел көн-төн эшләтеп булмый бит инде. Аннары килеп, шүкәйдә торып укый башласа, фатир хакы да түләргә. Фатир хуҗасына кимендә 1 кубометр утын илтеп бирергә дә кирәк булачак. Мәктәп-интернаты кызлар өчен генә бит ул. Нәрсә белән түләсен ди Рауил фатир хакын? Кайдан алып килсен ди утын? Укырга кирәк аңа. Хыянәтче Рухиягә, ул аны хәзер чыннан да хыянәтче дип атый, куштан Вәсимәгә һәм калай әтәч Әнәскә ачу итеп, аларны көнләштерерлек итеп укырга кирәк аңа. Менә шуларны уйлады да, тәвәккәлләп Фәйрүзә апасы янына идарәгә барды Рауил. Үзеннән алда килгән кешеләр йомышларын йомышлап бетергәч, председательнең янына ук килде дә, комсомолга керергә барганда, ат бирмичә бер үтерә яздың инде Фәйрүзә апа. Ләкин бу юлы үтермә зинһар, диде. Аннары итеген салып, иләмсез юанайып шишкәнлектән иек-барсыз гына кигән аягын күрсәтте. Менә Фәйрүзә апа, бу аяк белән кайта килә укый алмыйм мин. Хәзер әллә ни кызу эш өсте түгел, шушы аякның шише кайтканчы бер 40 тайга гына булса да атланып йөрим әле, ә? Хәбир бабай әйтмешли, фәрештәләрнең амин дигән сәгатенә туры килдеме, әллә үзенең кәефе яхшы чак идеме? Фәйрүзә апасы аның хәлен бик тиз аңлап алды һәм күп сөйләшеп тормыйча гына, булды энем, әйдә, менә булай итәбез. Иртәгәдән Шүкәйгә ат җигеп йөри башла. Пушта Хисмәт картайды, хәтере бердә юк. Аның өчен мине гел тиргәп торалар. Шүкәйгә ат җигеп барасың, хатларның гәзитләрне алып кайтасың. Сарык та исән, бүре дә тук дигәндәй, укуың да бара, авыл советыннан акча да аласың. Килештекме? Юллар өзелгәнче, рәхәтләнеп чанага утырып йөр, юл өзелгәч, атланып йөрерсең. Почтаны кем тарата? Минем бит кеше сайын киреп йөрергә вакыт та юк, аяк та исән түгел. Анысын әниең таратыр. Я булмаса, йөгезгә килеп алырлар. Эшләр җайга китте Рауилнең. Ялга каршы көннәрдә укмас кызлары өчесе дә Рауил атына утырып кайталар. Рухияне алмага атна сайын әтисе килсә дә, ни хикмәттер, кыз әтисе атына түгел, Рауил атына утырып кайта. Аның бу гадәтен Рауил тычкан белән уйнаган мәчегә охшата. Үзен тычкан, кызны мәче сыман хис итә. Шуңа күрә үзенә дә, Рухиягә дә ачуы килә. Ялга каршы көне буе бүген утыртып алып кайтмыйм мин аны, нигә шул хыянәтче белән бер чанада утырып йөрергә тиеш дияле мин дип, күңеленнән бик нык әтәчләнеп йөри. Ләкин Таня белән Вәсимәгә ияреп, гадәтенчә бөтен дөньяны балкытып,
Рухия интернаттан килеп чыгуга, сары май күк эри дә китә Равилнең күңеле. Алдан әзерләп куйган сүзләрен бөтенләй оныта да, минем чанага утырса гына ярар иде дип тели башлый. Тимер артлы чанага җигелгән яхшы айгырын чаптырып башта Рухияның әтисе кайтып китә. Аннары сәләмә атка җигелгән, үрәчә бавыллары өзелеп, табаннары ашалып беткән сәләмә чанасына 3 кыз тиеп, Равил юлга чыга. Кызлар өчесе дә юл буе көлешеп һәм җырлап кайталар. Узган көз җәеп кайткан чакларында да шулай җырлаштыргалый торган иде алар. Ул чакта Рухия Таня белән Васима шикелле генә түгел, алардан 100 мәртәбә шәбрәк җырлый торган иде. Ә менә хәзер Килдеков белән чуала башлаганнан бирле нигәдер алай ук әйбәт булдыра алмый шикелле. Равил хәзер Рухиягә бер кайчан да үзе башлап дәшми. Рухия сүз кушканда да әйе, юк дип кенә кыска гына җавап бирә. Хатип абый өйрәткәнчә, гырур һәм бәйсез тотарга тырыша ул үзен. Шактый дөрес сөйләгән икән теге Хатип абый. Равил шулай салкын һәм битараф мөнәсәбәт күрсәтә башлагач, Рухия аның тирәсендә бөтерчек урынына бөтерелә башлады. Шуңа кайчакларда Рухиягә ачуы да чыгып куя Равилнең. Тик шулай да, махсус рәвештә кызын алмага килгән әтисенең яхшы айгырына утырмыйча, Рухияның сәләмә чанада үз янында утырып кайтулары барыбер ошый аңа. Әй рәхәт иде дә соң ул чаклар, шайтан алгыры. Ләкин шунысы кызганыч булды. Бәхетле көннәре озакка бармады. Кашырак җирләр азрак кибә башлау белән, колхозларда җиң сызганып, язгы кыр эшләренә тотындылар. Мондый чакта Равил үзе дә бер башы бер атка атланып йөрергә уялыр иде әлбәттә. Ләкин Фәйрүзә апасы аның уялганын көтеп тормады. Чәчүгә чыгарга 3 көн кала ук, булды энем, бүгеннән соң ат бирә алмыйм мин сиңа. Чәчү өстендә дә сине ат белән йөртә башласам, тотып атарлар мине. Пуштага җәяүле берәр кешене куярга туры килә, дип, авыз ачырга да урын калдырмыйча, җәяү генә тәпили башларга кушты. Җәяүгә калгач, теге кисек аяк тагын шишмәгәе дип шикләнгән иде Равил. Ат белән йөргән көннәрдә шактый ныгып калган ахрысы. Артык зыянлы булмады. Билгеле, сәламәт чагындагыча шәп йөри алмый ул хәзер. Чүкәйгә элек сәгатьтә 10 минутта бара торган булса, хәзер шул араны үтү өчен 2 сәгатьтә 10 минут вакыт китә. Ләкин ничек кенә булмасын, ул үз аягы белән бара кайта йөри. Укуын дәвам итә һәм шуңа бик канәгать иде. Булай булса, эшләр җайлана, тагын берәр атнадан юллар кибәр дә, велосипедка гына утырып элдертә башлармын дип, айруча рухланып йөргән иде. Тиздән юллар да кипте, ләкин Равилнең өмете акланмады. Велосипедка атланып мәктәпкә барырга чыккан көнне үк, аягының кисек урынының теккән җөе сүтелә башлап, канарга тотынды да, Равил кире кайтырга мәҗбүр булды. Шуннан ары тагын берничә тапкыр утырып карады ул велосипедка. Тик барыбер рәт чыкмады. Кисек аягы педаль әйләндерергә ярамады. 28-нче бүлек. Бүгенгедәй хәтерендә Равилнең 51-нче елның 17-нче майы иде. Җир өсте матур гына булып, яшел юрганга төренеп килә. Каеннар үтә күренмәле, яшел ефәк челтәр бөркәнгәннәр иде. Җилләп торса да, көне бик җылы. Күктә тургайлар, урманда сандугачлар сайрый, күкләр кычкыра. Әшүкәй мәктәбенең 8-нче, 10-нче класс укучылары колхоз кырына бәрәңге утыртырга килделәр. Һәр укучыга 25-шәр сот исәбеннән кишәрлекләр алдан ук бүленеп куелган иде. Класс җитәкчесе Суфия апа 9-нчы быга үзара парлашырга кушты. Башка класс җитәкчеләре гадәттә укучыларны үзләре кемне кем белән парлаштыруны кирәк тапсалар, шулай парлаштыралар. Ә менә Суфия апа ул яктан демократ кеше. Бу юлы да ул мәсьәләне укучыларның үз карамагына куйды. Ләкин Равилләр классында малайлар азрак иде шул. 38 кешенең 25-е кызлар иде. Һәм алар барысы да малайлар белән эшләргә тели иде. Чөнки парлары малай булса, аларга җиңелрәк, әзер чыкырга бәрәңгене ташлап кына барасы. Менә шуңа малайлар шактый иредән кылганып, кызларны үзләре сайлап ала башладылар. Тик бер Равил генә аяк авырта башлар да, юньләп эшли алмыйча, уятка калырмын дип шикләнеп,
бер кызны да чакырмыйча, буйыгып һәм бөтен авырлыгы гел үзенә генә килеп торганга, дөньяны каргап басып тора иде. Әгәр аягы сәламәт булса, кемне сайлап алырга кирәк икәнлеген белер иде ул хәзер. Юк, Рухия җилбәзәкне алмас иде Равил. Аңа ачу итеп юри, Таня белән эшли башлар иде. Тик шунысы кызганыч иде дип кенә сөйләргә калды шул инде. Равил әнә шулай уйланып, моңсуланып, Килдеков мөгаен Рухияне алыр инде дип, бер читтә басып торганда, Әнәс чыннан да тегенең каршына килде дә, бик ышанычлы итеп, әйдә, ручишка, киттек диде. Менә шунда Равил өчен бер мөгъҗиза булып алды. Рухия тегеңә кискен генә әйтеп, беренчедән мин үз исемем белән генә эндәшкән кешене тыңлыйм. Икенчедән мин бүген әнә теге иптәш белән эшләргә теләр идем, диде дә Равил янына килде. Син минем белән эшләргә каршы түгелме, Нәҗметдинов? Равилнең бөтен ачу үпкәләре секунд эчендә юкка чыкты һәм ул, әйдә, эшләп карыйк дигәннен үзе дә сизми калды. Бер буш кишәрлеккә барып алар шундук эшкә дә керештеләр. Әнәс Килдеков алар артыннан мыскыл итеп, син нәрсә балакай, шул аксак барин белән эшләмәк телисеңме? Дип кычкырып калса да, Рухия аны бөтенләй ишетмәгәнгә салышты. Бу көтелмәгән хәл Равилнең көчен арттырып һәм күңелен күтәреп җибәрде. Һәм ул көрәген батырып, бәрәңге ялары казып бара башлады. Рухия шул яларга бәрәңге салып, аның артыннан килә. Равил көрәк белән җирне кайырып алганда, бәрәңгесен салыр өчен ул да иелә. Шул чакларда аларның битләре биткә тие язып кала. Иелгәндә җиргә төшеп буялмасын өчен Рухия озын тулымнарын култыклары аша үткәреп, аркасына бәйләп куйган. Ә бит алмалары түк-түгәрәк булып, яңа пешкән чиядәй кызарып чыккан. Сулыш алганда нәфис борынының нәфис яфраклары күпереп китә. Иреннәре шулай ук чиядәй алсу, сусал. Кызның өстендә кара трикотаж спорт костюмы. Бу костюм аңа шундый килешеп, сыланып тора. Аны шундый чибәр дип күрсәтә. Гомерең буена карап торсаң да, күреп туеп булмас. Сорыйсы иде бер. Үзенең шушы сылулыгын белә микән ул? Мөгаен белеп җиткерми торгандыр. Белсә, менә шулай Килдековны кире кагып, аксак Равил белән эшләп йөрмәс, аннан чибәррәк һәм аяклары сау сәламәт малайлар тирәсендә чуалыр иде ул хәзер. Ярый, ничек кенә булса да, ул әлегә Равил янында. Аның чәчләренең хуш исен, битләренең кайнарлыгын әлегә Килдеков түгел, Равил тоеп тора. Шунысы да бик җиткән хәзер Равил өчен. Имтиханнар килеп җитә бит, Равил абый, сизәсеңме син шуны? Диде Рухия бераз эшләгәч. Башкалар өчен уйлап та карамыйм, шул физика белән математикадан котларым алынып тора инде. Миңа гына ышанып торма, кызый. Үзең дә яхшылап әзерлән. Кара әле, Равил абый, больницада ятканда синең аягыңа гына түгел, холкыңа да операция ясадылармы әллә ул? Нигә? Үзгәреп, хаваланып кайттың бит син. Үз фикерең генәме бу? Әллә бүтәннәр дә шулай сөйлиме? Башкаларда минем эшем юк. Үзем сизеп йөрим. Дөрес сизәсең бит син, кызый. Сизүен сизәм, сәбәбен һаман аңлый алмыйм. Әйт әле, Равил абый, нигә шулай битараф син? Миңа карата. Сәбәбен аңлатмакчы булып, Равил тирә-ягына күз салган иде, исе китте. Алар классташларыннан бик нык артта калганнар икән ләбаса. Равил тагын шунысында абайлап алды. Күпме генә тырышсалар да, тегеләр артыннан җитү мөмкин булмаячак аңа. Рухия белән сөйләшеп барганга гына сизелми торган кисек аягы тагын сызлый башлаган икән ишаның. Каткан кирза итегенең буш калган башына тутырылган һәм эш барышында җайсызланып китеп, аягының кисек җирендә яшь тиресен кыра башлаган чүпрәкләрен алып, яңадан рәтләп киеп куйса да, бераз хәл булып китәр иде. Ләкин сөйгән кызы алдында ничек алай гарип аягын күрсәтеп торсын инде егет кеше? Дөресен әйтсәм, үпкәләмисеңме? Диде Равил, хәле кыен булса да сиздермәскә тырышып. Честное комсомольское, үпкәләмим, Равил абый. Беләсеңме нәрсә, Рухия? Белмим бит әле, иптәш Нәҗметдинов. Беләсеңме? Мин яратам бит сине. Бүтән чакта бер нәрсәгә дә артык исе китми торган Рухия бу юлы кинәт каушап калды. Озын кирфекләре аска сирпелде,
Ул бер сүз дә әйтә алмыйча гел шулай аска караган килеш Равил казыган чокырларга бәрәңге салып баруын дәвам итте. Ишеттеңме син мин әйткәнне? Диде Равил, кыз аңа ачуланмаганга куанып һәм йөрәксенеп китеп. Яратам мин сине, Рухия. Тик шуннан арыгына, анда да әле һаман шулай аска караган килеш кенә кыз телгә килде. Яраткач, нигә шул тикле битарафсың син, Равил абый? Больницадан кайтканнан бирле юньләп сөйләшкәнең дә юк бит минем белән. Элек алай түгел идең бит син. Нигә шулай бик нык үзгәрдең? Син үзгәргәнгә мин үзгәрдем, кызый. Кызык. Мин ничек үзгәрдем икән соң? Синме? Син Килдеков белән хат алышасың ич? Кыз кычкырып элеккечә тирә-якны балкытып көлеп җибәрде. Алышам шул. Ләкин мин Килдековны түгел, сине якынрак күрәм, Равил абый. Ярар, кызый. Күзгә карап көлеп торма миннән, яме? Ә мин көлмим. Минем өчен бик гади нәрсә ул, Равил абый. Син артык горур булганга ачу итеп, сине көнләштерер өчен башланган эш ул. Теге чакта сине тикшергән бюро утырышыннан соң да Килдековка юри генә култыклап чыккан идем. Ә ул тиле мин аны чын-чынлап якын итә дип уйлады булса кирәк. Шул көннән башлап сагыз урынына ябышты бит. Дәрес сайын икешәр-ишәр хат яза башлады. Аның шул бер катлылыгы минем үземә дә кызык булып китте дә мин дә синең өчен үләргә дә әзер әнәскәем дип бер хатына уйнап кына җавап биргән идем. Шуннан бирле чатырдата гына мәхәббәт хатларын. 29-нчы бүлек. Кайгы килсә, йөге белән килә диләр. Хак сүз икән бу. Моның шулай икәнлеген соңгы 2 ел эчендә Равил үз җилкәсендә бик күп татыды. Әмма бәхеткә каршы кайгы гына түгел, кайчакта шатлык та тау хәтле булып килергә мөмкин икән бит. Бәрәңге утыртканнан соң аягы бик нык авырта башлап, авылларына кыенлык белән генә кайтырга туры килсә дә, ул көнне бу җир йөзендә Равилдән дә бәхетле кеше юк иде. Юк иде. Чөнки ул көнне Равил гомерендә беренче мәртәбә сөйгән кызына мәхәббәтен аңлатты. Юк иде. Чөнки шул көнне Рухия аңа Килдековны түгел, сине якынрак күрәм, Равил абый диде. Ә өйләрендә аны тагын бер зур шатлык көтеп тора иде. Ул кайтып кергәндә, аның өе тулы кеше һәм шул кешеләр арасында Равилнең Искәндәр абыйсы, әтисенең инесе балкып утыра иде. 43-нче елда аккордеонын калдырып киткәннән соң бер тапкыр да Ташы елгага кайтып карамаган, 7 елга нибары 2 хат һәм 1 посылка гына, алары да сугыш чорында салган һәм шунлыктан айруча сагынылган абыйсы иде бу Равилнең. Әллә ни үзгәрмәгән иде абыйсы. Күзләре дә нәкъ элеккечә зәңгәр һәм үткен, гәүдәсе дә гел шулай дәү һәм нык. Тик менә чәче элеккечә бөдрә булса да, элеккечә кап-кара түгел, кырау төшкәндәй агарып, көмешләнеп калган иде. Аннары өстендәге киемнәре барысы да бүтән. Солдат гимнастеркасы урынына хәзер аппак күлмәк, кап-кара костюм, хәтта галстук та тагып җибәргән. Аягында ялык-йолык итеп тора торган лаклы ботинка. Абысының моңарчы Ташы елгада беркемдә булмаган ул затлы киемнәрен күргәч, Равил, бер генә тапкыр булса да, менә шушы киемнәрне киеп, Рухия янына барып кайтасы иде, дип кызыгып куйды. Равил үзе бик нык үзгәргән иде булса кирәк. Янына барып, ул бирешеп күрешкәч тә, Искәндәр абыйсы аны танымыйча торды. Өйләренә җыелган кешеләр, "Энең Равилич бу синең Искәндәр" дигәннән соң да, булмаганны сөйләмәгез әле җәмәгать. Мин киткәндә бот буе гына малай иде бит ул. Ул арада каян килеп шушылай үссен кеше, дип ышанмыйча торды. Бары Хәбир бабай, "Ә синең кайтканың юкка ничә ел соң инде, улан? 8-нче киттеме? Яшьләр 8 елга 80-гә төрләнә алар", дигәч кенә, ниһаять ышанып һәм шаккатып, "Каялы киләле монда" дип, Равилне янына чакырып китереп, буйларын үлчәшеп карады. Гәүдәгә чандыр булса да, буйга Искәндәр абысыннан һич ким түгел, хәтта берәр сантиметрга озынрак та иде Равил. "Вот это да", диде абыйсы исе китеп. Равилнең аркасыннан кагып куйды. "Булай булгач, нәкъ атаң буе икәнсең син, малай. Ул миннән нәкъ менә шушылай, чак кына озынрак иде. Молодец. Замана авыр дип тормагансың, сыр бирмәгәнсең, молодец." Кайтучының хәлен белергә җыелган авылдашлары таралышкач, абыйсы Равилне үз янына өстәл кырыена дәшеп утыртты да, "Я энем,
Аккордеон уйнарга өйрәндеңме диде. Кая алып киләле, уйнап күрсәт әле абыеңа. Уйнавын уйный башлаган идем да. Рауил шунда төртелеп торган арада әнисе кеше яктан: "Менә әйттемме мин сиңа, абыең кайткач ни дип җавап бирерсең" диде. Аннары көрсенеп куйды да әйтте: "Ул аккордеон юк инде, наным Искәндәр. Менә бу малай укырга йөрергә кирәк дип, абый кайтса да ачуланмас әле дип, велосипедкә алмаштырды аны." "Вот это да!" диде абыйсы икенче тапкыр. "Әйбәт эшләмәгәнсең бит синенекәш" дигән сыман итеп Рауилгә карап куйды. Ләкин Рауилнең бик уңайсыз хәлдә калганын күреп булса кирәк, ул хакта бүтән сорашып тормады. Укуың ничек барасың дип сүзне икенчегә борып җибәрде. Рауил әйбәт кенә укып килүен, эшләп укуын, шуңа аккордеонын да велосипедка алыштырырга мәҗбүр булганын сөйләп бирде. Үз нәүбәтендә Рауил да абыйсының хәлләрен сорашып утырды. Гомере бетмәсә, яши икән адәм баласы. Сугышның иң соңгы көненә тикле фронтның гел алгы сызыгында булган Рауилнең Искәндәр абыйсы. Ләкин пуля түгел, хәтта пуляның кыйпылчыгы да тимәгән үзенә. "Үзең дә хәтерли торгансыңдыр инекәш", дип сөйләде ул Рауилгә. "Насиха җиңгәңнең гүриясе булганлыгын белгәч, мин ул чакта законный бирелгән 10 көнлек отпускымны да тутырмыйча авылдан чыгып киттем. Чыгып киттем дә туп-туры фронтка, үзебезнең частькә бардым. Бардым да Насиха җиңгәң булмагач, бу дөньяның кызыгы калмады инде миңа. Үлсәм дә үкенечле түгел, үлсәм дә дошманнарны күбрәк үтереп үлим ичмаса. Исән калган кешеләр рәхәтрәк яшәр дип, үзем теләп иң куркыныч җирләргә разведкага йөрдем. Кайвакытларда дошман сизенеп алып, шундый ут йөрмәсе күтәреп ата башлый, яртышар көн бер урында башны да калкытмыйча ятарга туры килә. Ләкин барыбер заданиене үтәмичә кайтмый торган идек. Сугыш беткәч тә җиңел эш эзләп йөрмәгән Рауилнең абыйсы. Ташы елгага кайтсам, һаман Насихам күз алдында торыр, читтә ичмасам җиңелрәк булыр дип, фронттан иптәшенә ияреп, Кемерово якларына юл тоткан. Онда ул шахтада эшли башлаган. Иптәше: "Үземне үзем терләтәй, җир астына күмәр хәлем юк, анда ятырга, теге дөньяга баргач та җитешербез әле" дип, өстә эшләргә урнашкан. Әмма шунысы гаҗәп булды, диде Искәндәр абыйсы. "Минем ул иптәш Николай исемле рус егете иде, җир өстендә эшләсә дә, машинага тапталып инде 47нче елда ук вафат булды. Ә менә мин, шөкер, җир астында булсам да исән-сау әлегә. Бик шәп эшли ахры ул анда. Шулайдыр, шулай булмаса, берсе яртышар метр озынлыгындагы Казбек папирослары гына тартмас һәм шул тикле бүләкләр алып кайтмас иде. Ә ул дөнья кадәр әйбер төяп кайткан ләбаса. Атап әйткәндә, Рауилнең әнисенә Оренбург шәле, 2 күлмәклек ситса, бер бик һәйбәт көзге пальто алып кайткан иде. Ләкин булары Рауилгә алып кайткан әйберләр белән чагыштырганда үчтәк кенә иде әле. Аңа алып кайткан бер костюм гына да 1800 тора булып чыкты. 1800. Әйтергә генә ансат ул. Тагын 1000 табып кушсаң, әйбәт кенә тона, тагын шуңа әзрәк өсти калсаң, бура кадәрле һәм 20 литр сөт бирә торган сыер алырга була аңа. Менә нәрсә дигән сүз ул: 1800. Шул костюм чалбар янына тагын аппак ефәк күлмәкне, кап-кара галстукны һәм көзге шикелле ялык-йылык итеп торган кап-кара ботинканы кушыгыз да, үзегез исәпләп карагыз инде. Ләкин абыйсының биргән бүләкләренең иң зурысы булар түгел. Иң зурысы алдарак булган икән. Район начальникларының да күбесенә тәтеми торган тигез атлы киемнәрне киеп, Рауил сөенеченнән ни эшләргә дә белмичә, ишекле түрле йөри башлаган иде. Искәндәр абыйсы кинәт аптырап китеп: "Кара әле, нигә болай бик нык аксыйсың әле син, егет?" дип сорап куйды. "Пүчтәк кенә ул абый", дигән булды Рауил, сыр бирмичә. Шулай да абыйсы җентекли башлагач, сәбәбен аңлатып бирергә туры килде. "Тәк", дип куйды абыйсы, һәм берәр минут чамасы уйланып утырды да: "Значит, эшең неважный икән синең, парень", дип өстәде. Ул көнне шуннан башка бер сүз дә әйтмәде. Икенче көнне Рауил йокыдан уянганда, Искәндәр абыйсының урыны инде җыеп куелган, ә ул үзе каядыр киткән иде. Әллә шупырт кына кире китеп барды микән дип куркып та куйды Рауил. Әмма алай булып чыкмады. Төш авышуга ук әйләнеп кайтты абыйсы
һәм ничек кенә кайтты әле. Рауил моңарчы раймактагына күргән һәм нужели шушындый кыйбатлы әйберне сатып алырлык акчасы булган кешеләр бар икән бу дөньяда дип шаккатып карап торган мотоциклга атланып кайтты аның абыйсы. Һәм әйтте Рауилгә: "Менә әнем", диде. "Сиңа кайттым мин бу тырылдыкны. Башта сезгә сыер алып бирергә уйлаган идем. Ну, синең аягыңның бик нык эштән чыккан икәнен күргәч, шушыны алырга булдым. Моңарчы сыерсыз яшәгәнне моннан соң да яшәп торырсыз әле. Ә менә ярты табан белән көн сайын 16 чакрым җирне йөрүләре, ай-һай. Укырга йөрергә бер генә ел калып бара бит инде. Ничек тә түзәр идем әле", диде Рауил абыйсына. "Шушы мотоциклга түләгән акчаны үзебезгә генә биргән булсаң, без аны саклап кына тотып 10 елга җиткерер идек. Мин укыган өчен түләргә дә, башкаларына да җитәр иде." Булай әйтүенең сәбәбе шул. Мотоцикл тикле мотоцикл акчасын кызганмаганны. Вак төягенә генә кызганып тормас, җае чыккан чагында исенә төшереп куйым әле, дип уйлаган иде ул. Дөрес чамалаган икән. Абыйсы шундук кесәсеннән калын гына бумажнигын тартып чыгарды да: "Тәк, әйт әле миңа, 10-ны укып бетергәнче сиңа күпме акча кирәк булачак?" дип сорады. 8 белән 9-да укыган өчен мәктәп директоры түләп торган иде. Анысы 300 сум, ә алдагы елда 150 сум кирәк булачак. Значит, җәмгысе 450 тәңкә була инде ул, диде абыйсы. Шул да булдымы акча дигән сыман бик ире генә әйтеп куйды. Шундук бумажнигыннан 6 дәнә 100-лекне тартып чыгарды да: "Мәнем, түләвеңне түләргә дә, уку әсбаплары алырга да җитәргә тиеш бу сиңа", дип шуларның барысын да Рауилгә сузды. Кинәт кенә килеп чыккан шатлыктан кешенең йөрәге ярылган ишракларда була икән дип ишеткәне бар иде Рауилнең. Әмма үз гомерендә гел кимсенеп, гел мохтаҗлыкта гына яшәгәнгә һәм зур шатлыкларның нәрсә икәнен бөтенләй татып караганы булмагангадыр, ул сүзләргә бик үк ышанып җитми иде. Ә менә бүген шулай булу мөмкинлегенә тулысынча ышанды. Алдан бүләк иткән әйберләр өстенә абыйсы шытырдап торган 600 сум акча чыгарып биргәч, үзенең дә йөрәге чак кына ярылмыйча калды аның. Һәм ул, сулуы кабынып, бер кавым тәмам өнсезләнеп торды. Тик шуннан ары гына: "Ну, бәхетле дә кеше инде син, абый", диде. "Кисә тутырып акча йөртәсең бит, ә?" "Эй, әнем", диде абыйсы, тирән итеп көрсенеп куеп. "Буең минеке хәтле булса да, бала шул әле син. Кулыңа уч тутырып акча кереп карамаганга гына шулай тыела ул синең. Ә мин менә, әгәр хәзер Нәзиха җиңгәңне терелтәбез дисәләр, 1 тиен акчасыз калырга да 5 куллап риза булыр идем. И бу җир шарында миннән дә бәхетле кеше булмас иде." Шушыларны әйткән чагында абыйсының күңеле тулып китте. "Җиңгине мәңге кайтарып булмаячак бит инде аны, абый. Нигә бүтән кешегә өйләнмисең соң син?" диде Рауил. Абыйсын өйләндерәсе килүдән бигрәк, аның бу мәсьәләгә карата уй-фикерләрен белергә теләде. "Әй, энекәш", диде абыйсы, байтак дәшми торгач. "Өйләнү белән генә эш бетә торган булса икән ул, өйләнеп тә аерылып та карады инде бу абыең. Мужит тагын өйләнергә туры килер әле. Ну, Насиха җиңгәң юк инде ул. Юк." Рауил аны авыр хисләреннән коткарырга теләп: "Әйдәле, абый, мотоциклга утыртып, бер генә тапкыр булса да, урам әйләндереп алып кайт әле мине", диде. Утызынчы бүлек. Менә кайда икән ул дөньяның рәхәтлеге. Уң як рульдәге резина тотканы бару уңайына таба чак кына бора төштеңме, мотоцикл шундук алга аргылып куя. Бер нинди көч сарыф итәсе түгел. Ә җил Рауилнең битләрен шул тикле йомшак итеп иркәли, тизлекне арттырганнан арттырасы гына килеп тора. Күңелдә алга омтылу ләззәтеннән башка бер нинди уй юк. Мотоцикл бер урында тик кенә тора. Аның көпчәкләре астында җир үзе шуышып кирип барады шикелле. Абыйсы күрсәтеп өйрәтеп байтак йөргәч, Рауилгә мотоциклны мөстәкыйль рәвештә йөртеп карарга кушты. Башта берничә мәртәбә моторы сүнеп киткәләсә дә, Рауил мотоциклның рәтенә хайран тиз төшенеп алды. Һәм авыл эчендә борла-сырла йөргәнче, кырда иркенрәк булыр дип, басу капкасыннан чыгып китте. Кырга чыккач, тизлекне тагын да арттыра төшеп, ул инде Чүкәйгә бара торган юл өстендәге таныш урман буена килеп тә җиткән иде. Борылыргамы юкмы дип икеләнеп барган арада, ул урманны да үтеп китте.
Җилпи генә мотоцикл җаный. Хәзер тавышы да баягы кебек ямьсез түгел, матур гына, гөрелдәп кенә бара. Рәхәт күрәсләре алда бит әле Рауил абзагызның. Моннан арада шушы мотоцикл белән генә элдертәчәк ич ул, боерган булса. Әле ярый абыйсы сыер алмаган. Сыерга атланып йөрер идеңмени? Туктале, кая барасың син булай? Диде Рауил үз-үзенә, һаман Шүкәйгә таба баруына исе китеп. Күптән борылырга вакыт ичинде сиңа. Басу капкасы төбендә абыйың көтеп калды бит сине, малаяктыгы. Һәм шул минуттан башлап ул икегә бүленде. Шүкәй күренгәнче генә барыйм инде, диде аңа икенче Рауил. Абыеңа бер ни дә булмас. Саф һава сулый торыр. Авыл һавасын сагынып кайттым ди бит. Әнә шулай үз-үзе белән бәхәсләшә, Шүкәйгә дә барып керде. Мәктәп турына да җитте. Мәктәп тирәсендә Рухия очрамасмы дип өметләнгән иде Рауил. Ләкин Рухияны түгел, гомумән беркемне дә күрмәде ул анда. Ярый, исән булсак, бер күрешербез әле без ул чибәр кыз белән. Ике күзен дүрт итәрбез әле без аның, дип үзен үзе юатып, Рауил мотоциклын кайтыр якка барды. Ләкин мотоциклы бик үҗәт нәрсә булып чыкты аның. Мәктәп турыннан үтеп 2-3 метр китергә дә өлгермәде. Рауилне кирегә бурып алды да, чатырдатып, мәктәп ихатасындагы интернат ишеге төбенә китереп тә куйды. Интернат кызлары өйдә булганнар икән. Башта ачык тәрәзәдән башларын тыгып карадылар, аннары Рауилне танып алып, ду кубып, кайсы ишектән, кайсы тәрәзәдән чыгып, кемнеке бу мотоцикл, нишләп йөрисең болай вакытсыз, нигә иртән дәрескә килмәдең диешеп, төрлесе төрле яктан сорау яудырга тотындылар. Рауил аларга бик тәҗил эш килеп чыкты, шуңа бүген укырга килә алмадым, иртәгә иртүк киләм дип кыска гына җавап бирде дә, шак катып карап торган Таняга мөрәҗәгать итеп, нигәдер кайберләрегезне күрмим әле мин монда, диде. Таня хәйләкәр кыз. Рауилнең тел төбен шундук аңлап алды һәм бүтәннәр дә ишетсен өчен юри кычкырып, сез әлбәттә Басированы күз алдыгызда тотып сорыйсыздыр инде моны. Ул бүген кызганычка каршы укмаска кайтып китте шул Рауил әфәнде. Әтисе килеп алды, диде. Рауилгә хәзер мәктәп ишек алдын тавышка күмеп, әллә кемнәрнең игътибарын җәлеп итеп торудан мәгънә юк иде. Һәм ул мотоциклын шатырдатып, мәктәп ихатасыннан чыгып та китте. Очып кына укмаска барып керергә дә, иртәгә биреп җибәрелгән үй эшләрен язып куярга онытканмын, шуларны гына әйтче дигән булып, Рухияны күреп кайтырга иде егетнең нияте. Әгәр җае чыкса, дәресләрен шунда Рухия белән бергәләп әзерләп кайтырга да исәбе юк түгел иде. Ләкин 31-нче бүлек. Ашыккан, ашка пешкән дигәннәре дөрестер ахрысы. Шүкәй күперенә килеп кергәч, күпер бүрәнәләре өстендә мотоциклның көпчәкләре бик каты дыңгырдаша башлады да, Рауилнең кулы рульдән ычкынып китте. Шунда газ бирә алмыйча калып, моторы сүнде. Шукынды булай булгач, кабызып кына булса ярар иде. Һаман шул Рухия турында хыялланып килгәнлектән, күпергә кергәнен сизми дә калуына үзен үзе ырышып, Рауил кабызу рычагына басарга тотынды. 5 басты, 10 басты, 20 басты, әмма мотор кабынырга уйламады да. Тагын бик күп мәртәбәләр басып та, эш чыкмагач, ватылган ахрысы дип, тәмам өметен үзеп, күпер буена барып ауды. Рәтләп иртә белмәгән көе, тинтәкләнеп шушы Шүкәйгә хәтле килгәне өчен тагын үзен битәрләргә тотынды. Тик аңа карап кына моторы барыбер кабынмады. Хәзер аны сөйрәп, Шүкәйгә илтеп, берәрсендә калдырып торырга да, соңыннан Искәндәр абыйсы белән бергәләшеп килеп, төзәтеп алып кайту чарасын күрергә кирәк иде. Җансыз калгач, иләмсез нык аурайып киткән мотоциклын җитәкләп, Шүкәйгә таба бара башлаган иде, артыннан бер атлы куып җитте. Рауилгә таныш кеше. Бу якларда төбәк милиционеры булып эшләүче Баткаклы авылыныкы Сәхип абый иде ул. Сәхип абый Рауилне узып китеп, атын туктатты да, арбасыннан төшеп, каршына чыкты. Кул ишарәсе белән Рауилгә туктарга кушып, иңенә аскан сумкасыннан кәгазь белән карандаш чыгарды. «Яле, парин, исем фамилияңны язып алдык әле. Түлке матри, дөресен генә әйт, алдашсаң, үзеңә кыен булачак». Нигә язып куймакчы буласыз сез мине, Сәхип абый? Милиционерның йөзенә мыскыллы елмаю бәреп чыкты. «Аһа», диде ул ичке бер канагатьлек белән.
Син минем исемне дә беләсең икән инде. Кайда туры килгәнең бар ие синең миңа? Кайда танышканык икәнбез синең белән? Мин нишләптер хәтерләмим. Хәтерләмәвегез бер дә гаҗәп түгел, Сәхип абый. 5 авылга бер генә кеше битсез. Ә минем ишеләр сезнең төбәккә керә торган һәр авылда тулып ята. Карап торам да, син малай яктыгы артыгын күп сөйләргә өйрәнгәнсең бит. Син миңа матри, әкият сатма. Сораганга җавап бир. Фамилияң дим мин сиңа. Фамилиям Нәҗметдинов, исемем Рауил. Кайсы авылдан буласың? Ташы елганыкы. Милиционер? Әллә ялгыш күрәмме дип тор ахрысы, сыры күзләрен ачыла алганча зур итеп ачып, Рауилгә бөтенләй үк якын килеп карап торды да: "Син малай яктыгы кемне алдаганыңны беләсеңме?" диде. Участковай милиционер, өлкән сержант Сәхип Каюмычның үзе каршында басып торуыңны беләсеңме син? Белмәсәм, исемегезне әйтә алыр идеммени? Белеп ялганласаң бик шәп. Ә хәзер давай. Машина йөртү праваңны чыгар әле. Анысы нәрсә инде тагын, Сәхип абый? Диде Рауил, моңарчы шактый иркен сөйләшсә дә, хәзер куркуга төшеп. Әһә, диде участковый рәхәтләнеп көлеп җибәреп. Әһә. Ул машина йөртү правасын да белми. Ә үзе мотоцикл сөрәп йөргән була. Минем мотоцикл түгел бу, Сәхип абый, диде Рауил, шушы тырылдыкны йөртер өчен дә укырга кирәк икәнлегенә аптырап. Ә мин аның синеке булмаганын әллә кайдан күреп торам? Шуңа туктаттым да инде. Син миңа туп-туры гына әйтеп бир. Кайдан шәлдердең син моны? Номерын кайда ташлап калдырдың? Минем үземнеке бу, Сәхип абый, әле менә бүген генә абый раймактан сатып алып кайтты. Ничек алай үзеңнеке? Әле генә минеке түгел дидең бит. Ә абыең кем синең? Диде теге һаман Рауилгә шикләнеп карап. Искәндәр исемле ул, әле кичә генә Кемероводан кунакка кайтты. Юк. Бу мәгълүматлар генә канәгатьләндермәде төбәк милиционерын. Искәндәр абыйсының да 7 бабасына хәтле тикшереп сорашып чыкты, һәм аның әнә шулай төпченүе ахыр чиктә Рауил файдасына булды. Хикмәт шунда, Сәхип абый үзе дә Рауилнең Искәндәр абыйсы белән 1 елгы, һәм алар егет чакта бик дус булганнар икән. Аннары ул безнең авылның насихатлы кызга өйләнде. Мин аларның туйларында да булдым, диде Сәхип абый, кинәт кенә ачылып китеп. Кая әле никәш? Нигә кәҗәләнә икән синең бу нәмәстәкәең дип, мотоциклның рулен үз кулына алды. Газны ачып ябу рычагына типте, мотоцикл кабынмады. Ул тагын бик каты типте һәм шундук кычкырып көлеп җибәрде. Ай-яй-яй-яй-яй. Сыңалла бәндәсе, синең мотоциклың тизлеккә куйган килештерәлә баса. Карале монда. Рауилгә аңлата, тизлек алыштыру рычагын ычкындырды да, ә хәзер син менә мине карап тор инде дип, кабызу рычагына бер генә типкән иде, мотоцикл шундук кабынып, пырт-пырт итеп эшли дә башлады. Мин бераз моторны җылытып килим, ә син атны карап тор, яме? Диде Сәхип абый. Мотоциклга атланып, чүкәйгә таба китеп тә барды. Мин фронтта мотоциклист идем бит. Шул заманнарны искә төшереп, бер җилләнеп килдем әле, диде ул, шактый гомер йөреп килгәч. Безнең анда мондый гына түгел, моннан да зурраклары, 3 көпчәклеләре иде. Ничава? Бер үзеңә бусы да бик җиткән. Сиңа монда фронттагы шикелле пулемет төяп, командирлар утыртып йөрисе юк. Ни, кара әле. Бер җаең белән минем янга килеп чыгарсың. Права алып бирү мәсьәләсендә, номер алу мәсьәләсендә юллаштырырмын мин сиңа, яме? Автоинспекциядә минем күз күргән кешеләр анда. Тик берәр литрлык акча тыгып килергә генә онытма. Укырга кирәктер бит анда. Сәхип абый кулын гына селекте. Кирәк инде ул, конечно. Киләчәктә дөньялар матурланып, тормышлар яхшырып, мотоциклларны күпләп ала башласалар, конечно, районда да курс ачарлар. Ну пока елына бөтен районына 5-6 кеше генә мотоцикл алган дәвердә укытып азапланмыйлар. Әзмәс мотор кабыза белгән кешеләргә права белән номерын да биреп җибәрәләр. Давай инекәш, дуй инде хәзер үзеңнең ташы елгаңа. Хәерле ел сиңа, дип озатып калды. 32-нче бүлек. Рухияне иртәгә укмаска барып каршы алыргамы?
Әллә куыш имән төбендә көтеп торып, ялгыш кына шунда очраткан атлы булыргамы? Иртәгә мәктәпкә яңа костюм чалбарымны киеп барыргамы? Әллә bütün яңалыкларны да бер юлы күрсәтеп, кызыгын бетермичә торыргамы? Дөбердәтеп, мотоцикл белән каршына килеп чыгуда җитеп торыр микән әллә? Кызык. Рухия ничегрәк кабул итәр икән соң бу шаккаттыргыч яңалыкларны? Моннан соң көн сайын Рауил белән мотоциклга утырып кайта килә йөрергә риза булыр микән ул? Төне буе үз-үзенә әнә шундый сораулар биреп, һәм шуларга җавап эзләп баш ватты Рауил. Ләкин барыбер Рухиясен кайда һәм ничек каршылау мәсьәләсен анык кына хәл итә алмаган иде әле. Вакыты җиткәч, барысы да ансат кына булды да куйды. Каравылдан кайтып, иртәнге ашны ашады да, сумкасын асып, мотоциклына утырып, туп-туры укмаска элдертте. Чөнки Рухиясе килеп җиткәнче, мотоциклын күрсәтмичә торырлык түземе калмаган иде инде аның. Аннары кызның кичә башкалар кайтмаганда, нигә бер үзе генә кайтып китүе дә билгеле түгел иде бит әле. Ул Рухияләрнең капка төпләренә үк барып туктамакчы иде, әмма таң тишегеннән bütün авылны дер селкетеп йөрү килешмәс дип, укмас басу капкасы төбендә тукталды да, мотоциклын читән буена узган елдан калган коры куралар әрәмнәр арасына шыгайтып куеп, Рухияны шунда утырып кына көтеп торырга булды. Сабыр төбе сары алтын ди. Кайчакта әнә шулай кыюсызрак, сабыррак булу да бик ярап куя икән. Әгәр укмас авылының басу капкасы төбендә тукталып тормаган булса, үзе өчен бик мөһим бер очрашудан коры каласы икән. Рауил килеп туктаганга 5 минутта үтмәгәндер, Рухияның гадәтенчә искиткеч матур атлап, урам буйлап бирегә басу капкасына таба килгәне күренде. Куанычыннан тыннары кысылып куйды Рауилнең. Кыз якынайган сайын йөрәге ешрак тибергә тотынды. Менә хәзер ул капка төбенә килеп җитәчәк, Рауил йомылып кына каршына чыгып басып, аны шакка торачак. Шу, ни булды тагын? Шактый кызу килгән җиреннән урамдагы соңгы тыкрык буенда Рухия кинәт туктап калды. Тыкрык ягына карап, кемнедер көтә ахрысы. Елмаеп та куйды булса кирәк. Бик үк ачык күренмәсә дә, шулай шикелле сизелде Рауилгә. Тани белән Вәсимә кайтмаганнар иде бит. Кемне көтә икән бу кызый? Ул аптырап торган арада, тыкрыктан велосипедка атланып, я Рабби, 3нче ел кеше яллап Рауилне тукматып җибәргән теге эшләпә иде бит бу. Шуны күрүгә Рауилнең күз аллары караңгыланып, ток бәргәндәй тәннәре чымырдап китте. Эшләпә шатырдатып турбыз салып, Рухияның алдына ук сикереп төште. Башта авызын йырып, аңа нидер әйтте, исәнләшүе булгандыр инде, аннары кызның сумкасын алып, велосипедның руленә элеп куйды. Велосипедын җитәкләп, Рухия белән рәттән басу капкасына таба килә башлады. Үзе туктаусыз нидер сөйләнә иде. Тегесе шул тикле мавыгып аны тыңлап бара, Рауил читән буенда түгел, юл уртасында басып торса да күрмәс иде алар. Басу капкасыннан чыккач, аз гына атладылар да, эшләпә тукталып, рәхим итегез, принцесса дип, Рухиягә велосипедына утырырга тәкъдим итте. Рухия чытлыкланып көлеп җибәрде дә, тегенең велосипедына менеп тә утырды. Һәм алар китеп тә бардылар. Рауил үз күзләре белән күреп торган шушы хәлгә әле һаман ышанып җитә алмыйча берничә минут акылыннан язып торды. Шулай булмый хәле дә юк. Әле 3нче көн бәрәңге утыртканда гына ничек итеп сөйләнеп йөргән булды бит шушы Чәчбикә. Авызына сугып сөйләтмәде ишәң Рауил. Бүген шул кыз әнә уйлап та бирмичә эшләпәнең велосипедына утырды да китте. Ярар, былай ылҗырап утырып эш чыкмас, мәсьәләгә якынрак килеп карыйк. Ул тәти егет белән минем алыш-бириш тә бар бит әле, дип үз алдына кычкырып сөйләнә, Рауил мотоциклын кабызды да, мотор тавышы белән иртәнге сафтынлыкны шатырдатып ярып, эшләпә белән кыз артыннан атылды. Ул аларны бик тиз куып җитте. Ләкин узарга теләмәде. Мотоциклын бар көченә кычкыртып, Юрий акрын бара башлады. Күрәсең, рәте шул чамагына булгандыр, эшләпә велосипедын чалыш-чылыш китереп, педален бик авырлык белән генә әйләндереп бара иде. Башта ул читкәрәк тайпылып, Рауилгә юл биреп кенә котылмакчы булды. Әмма Рауил һаман кычкыртуын дәвам иткәч, тагын ни кирәк инде сиңа дигән сыманрак итеп, артына борылып карады. Әнә шул борылуы үз башына булды аның. Велосипеды кинәт чайкалып куйды да,
Кыз да, эшләпә үзе дә юл буендагы тузанга егылып төштеләр. Равил аларны чак кына узып китеп, мотоциклын сүндереп куйды. Егылган җиреннән инде торып, үз башларын кагып яткан эшләпәгә һич тә игътибар итмичә, еларга да, көләргә дә белмичә шаккатып калган Рухия янына килеп, бер сүз дә әйтми генә аның өстендәге тузаннарны какты. Аннары эшләпә янына барып, аны изүеннән тотты да, ачу белән йөзенә текәлде. Эшләпә дә Равилне танып алды булса кирәк, секунд эчендә мәйет шикелле агарынып китте. Әйдәле агайны, әнә тегендәрәк барып сөйләшик әле без синең белән, дип Равил аны Рухия яныннан читкәрәк тартты. Шул тикле куркып югалып калган иде эшләпә, каршылык күрсәтү түгел, авыз ачып сүз дә әйтә алмады. Башка чакта бик батыр булган Рухия дә бу көтелмәгән хәлдән каушабрак киткән иде ахрысы. Бәй Равил абый, нишләвең бу дип кенә куйды да, баскан урынында тора таштай катып калды. Нишләтим инде мин сине, диде Равил, тегене кыз яныннан читкәрәк алып киткәч. Эшләпә бер сүз дә дәшмәде. Тиле кеше сыман күзләрен тәгәрәтеп, кыймшанып та карамыйча тора бирде. Синнән сорыйм мин, нишләтим мин сине, диде Равил тагын да катырак дәшеп. Бары шуннан соң гына эшләпә телгә килеп, ни хакың бар синең тәк торганда кешегә бәйләнергә? Кая, җибәр әле күкрәкне, кагылып кына кара, беләсеңме сиңа шуның өчен нәрсә булачагын дип, хатын кыздан да булайрак шәрелдәргә тотынды. Равил аны һаман шулай каптырып тоткан килеш, каты гына итеп сиркеп куйды. Тыныңны чыгарма, калай әтәч. Теге чакта кешеләр яллап мине тукматканда, синең ни хакың бар иде соң? Яле, җавап бир шуңа. Эшләпә янә телсез калды. Шуннан соң Равил, киләле монда кызый дип, Рухияны үзләре янына дәшеп китерде дә, бер дә боргаланмыйча гына, дөп-дөресен генә әйт әле миңа хәзер. 3нче ел мин сиңа үзебезнең ындыр табагында әйтеп җибәргән сүзләрне тапшырган идеңме син бу бәндәгә, диде. Нинди сүзләр иде икән ул, Равил абый, диде кыз, зур кара күзләрен еш-еш йомгалап. Менә шушы Алла бәндәсенә әйт, әгәр минем янга килеп, октябрь бәйрәме кичендәге хәлләре өчен гафу үтенмәсә, миннән яхшылык көтмәсен дип әйтергә кушкан идемме мин сиңа? Кушкан идең, Равил абый. Шул сүзләрне менә бу калай әтәчкә ирештергән идеңме? Ирештергәнлеген бик яхшы белеп тора иде Равил. Рухия үзе сөйләгән иде аңа. Мин син әйткәннәрне ирештергәч, үтенермен менә мин аннан гафу. Шундый итеп үтенермен, ник туганына үкенер дип әйтте, дигән иде. Ләкин менә хәзер ул тотлыгып калды. Синнән җавап көтәм мин, Рухия, диде Равил түземе төкәнә башлап. Юк өчен тавышланып тормай инде, Равил абый, диде кыз һаман әле кистереп кенә җавап бирмичә. Димәк, дөресен әйтергә теләми я курка, дип уйлап алды Равил һәм кызны кызганып куйды. Аннары эшләпәгә мөрәҗәгать итеп, ярый, менә бу кыз бала минем сүзләрне сиңа әйтергә оныткан да булсын ди. Ләкин гел кеше әйткәнне генә көтеп тормыйлар аны. Гаебең бар икән, киләләр дә матур гына әйтеп гафу үтенәләр, диде дә йодрыгын эшләпәнең ияк астына тидереп алды. Тешләре тешкә ырынып, шык итеп китте тегенең. Арт ягына да берәрне тибергән ниятляп тора иде Равил. Ләкин шул чак Рухия араларына килеп кереп, юләрләмә, Равил абый, әгәр мине якын итсәң, зинһар тукта, дигәч, күңеле йомшап китте дә тыелып калды. Аннары сорады. Ә хәзер шуны әйтеп бир миңа. Букмас клубында сугышып йөрде дип, 3нче ел безнең мәктәп директорына һәм райкомолга минем өстән син язган идеңме? Эшләпә җавап бирмәде. Син идеңме ул ялган хатны язучы? Диде Равил, тегене тибеп егудан авырлык белән генә тыелып торып. Эшләпә һаман телсез иде. Ярый, үзең кабахәтлегеңне танырга йөрәгең җитмәсә дә, аны кире какмавың әйбәт ансы. Бөтенләй үк биткән кеше түгел, чак кына булса да яла беләсең икән әле. Шуның өчен кичерәм мин сине бу юлга. Ну, 2нче мәртәбә шундый эшеңне сизсәм, биттең. Ишеттеңме? Шукрак түгел лә мин, диде эшләпә ниһаять телгә килеп. Ишетсәң, бик шәп. Ә хәзер давай, исән чакта ычкын моннан. Шулай дип әйтүе булды, теге бичара тиз генә велосипедына атланды да, артына да борылып карамыйча, авылларына сыпыртты. Равил кызга борылды. Син дә колагыңа салып куй, кызый. Әгәр тагын бер тапкыр шул эшләпә белән сөйләшеп торганыңны күрсәм, миңа үпкәләмә. Рухия бер сүз дә дәшмәде. Уйчан борчулы кыяфәттә басып тора иде ул. Равилнең шулай усалланып китүенә аптырагандырмы,
Эшләпәнең куркак жан булып чыгуына исе китеп торгандырмы, Рауилгә анысы мәгълүм түгел иде. Ләкин сөйгәненең шушындый хәлдә калуына Рауил иң элек үзен гаепле таныды. Һәм кызның янына килеп, кайнар йомшак кулларыннан тотты да: "Гафу ит, Рухия. Мин сине үпкәләтергә һич тә теләмәгән идем. Үзеннән үзе шулай килеп чыкты инде", диде. Кыз күтәрелеп тә карамады. "Әйт әле, Рухия", диде Рауил бик нык борчылып. "Эшләпә белән мөнәсәбәтләрегез ничек сезнең? Ул үзе генә әрсезләнеп йөриме, әллә син үзең дә аны якын итәсеңме? Моны белү бик кирәкме, Рауил абый?" "Бик кирәк, Рухия. Мәсәлән, минем иш нәрсәне беләсем килә. Бердән, ник сине озатырга килде әле ул бүҗәк? Икенчедән, Алабугадан ник кайткан ул һәм аның кайтканын син кичә кайдан белеп кайттың? Өченчедән, нигә син бүген аның үзе алдында мин килеп гафу үтенсен дип әйтеп җибәргәннән соң сиңа биргән җавабын кабатламадың? Аңа бер төрле, миңа икенче төрле сөйләп, нигә алдашып йөрисең? Бер катлы бу, моны ничек алдасам да ярый дип уйлыйсыңмы?" Шушылай итеп, стенага китереп терәгәч, Рухия бөтенләй кыйлып төшәр дип уйлаган иде Рауил. Ләкин кызының исе дә китмәде. Рауил пыр тузынганда хәйләкәр елмаеп кына торды да, ул туктагач, "Беттеме?" дип сорады. "Хәзергә шулары да җитеп торыр дип уйлыйм. Кирәк булса тагын өстәрмен", диде Рауил. Шуннан ары гына Рухия сүзгә кереште. "Беренчедән", диде ул, "кеше үзе теләп, ярдәм итәргә дип, таң тишегеннән торып килгән икән, син аңа рәхмәт, мәшәкатьләнеп йөрмә дип әйткәч тә, кайтып китмичә, әгәр ташы елга турына тикле генә булса да, шушы велосипедка утырып минем белән барырга риза булмасаң, ул чакта мин бу велосипедны хәзер үк кайтам да күпердән суга ыргытам дип куркыткан икән, ничек инде аңа каршы килеп, шул бердән бер велосипедыннан да мәхрүм калдырмас кирәк. Аннары утыртып барырга мөмкинлек булганда, нигә ул мөмкинлектән ваз кичергә тиеш дияле мин? Аның белән утырып барганга карап кына дөнья харап булмыйдыр бит, Рауил абый. Икенчедән, мин аның Алабугадан ник кайтуын сорамадым. Кызыксынмадым чөнки. Үзем дә аның кайтканын белеп кайтмадым. Кичә әти МТС эше белән Шүкәйгә килде дә, "Әйдә, кайтып киләсеңме?" дигәч, аның атына утырдым да, кайттым да киттем. Ялганла инде әйдә. Өченчедән, син гафу үтенергә кушканнан соң, ул әйткән сүзләрне шуңа кабатламадым, чөнки син бик каты тотындың ишәңә. Шул чакта мин дә аның сүзләрен раслап торсам, бөтенләй йөгәнсезләнеп китеп, бер хәл ясап ташларсың дип курыктым. Һәм тагын бер сәбәбе бар. Рәмзи абый бу ел институт тәмамлап, безнең мәктәпкә укытырга кайтырга йөри икән. Бүген мәктәбегезне карап кайтыйм әле дип чыгуы иде аның. Менә шулай, Рауил абый. Син уйлаганча алдашып, ике җирдә ике төрле сөйләшеп йөри торган гадәтем юк минем. Менә шулай һич тә кире кагарга урын калдырмаган дәлилле туры сүзләре белән томалады да куйды ул кыз Рауилнең авызын. Аннары әле яңа гына күргәндә исе китеп, "Бу кем мотоциклысың, Рауил абый?" диде. "Минеке. Кит аннан, каян алдың?" "Абый сатып алды." "Теге сугыштан соң хаты да хәбәре дә булмаган абыеңмы әллә?" "Әйе. Менә ичмасам кеше икән ул. Әйдә, Рауил абый, кузгалыйк. Дәресләр башланганчы, тарихтан биреп җибәрелгән теманы да кабатлап чыгасым бар әле минем. Укытучының бүген миннән соравы бик мөмкин", диде дә мотоциклның арткы утыргычына барып тотынды. Рауил моторын кабызды да, кызны очыртып, Шүкәйгә алып китте. 33-нче бүлек. Аннары алар 9-нчы классны тәмамлаганчы, гел бергә көн сайын кайта китә йөрделәр. Әлеге куыш имән төбендә утырып, имтиханнарга әзерләнделәр. Чынлап торып торышса, әдәм баласы булмастай тыелган нәрсәләрне дә булдыра ала икән. Рауил белән бергәләп, көннәр буе укый өйрәнә торгач, Рухия физика законнарында, математик формулаларны да ару гына үзләштерде. Һәм барлык имтиханнарны да үз көче белән тапшырып чыкты дияргә була. Рауил аңа бик кыен чакларында гына ярдәм иткәләде. Дөрес, Рухияның имтиханда алган билгеләре нигездә гел өчлеләрдән гыйбарәт булып, тик татар әдәбияты белән рус әдәбиятыннан гына 5ле булды. Ләкин Рухия шуларга да, бөтен фәннәрне гел 5кә биргән кешеләргә караганда да
100 тапкыр ныграк куанды ул чакта. Хәләл көч белән башкарылган хезмәтнең нәтиҗәсе әнә шулай кадерле була икән. Рауил имтиханнар тапшырып йөргән арада авылларында да зур гына яңалыклар булды. Искәндәр абыйсы председатель Фәйрүзә апа белән әледән-әле очраша башлады. Моңарчы Рауилләргә бик сирәк кенә керә торган Фәйрүзә апа әллә нинди йомышлар табып көненә 2 мәртәбә керә. Искәндәр абыйсы да көндез халык эштә чакта председатель янына идарәгә барып утырырга гадәтләнеп китте. Шулай итеп, атна 10 көн йөрделәр дә авыл советына качкалакка барып язылышып та кайттылар. Аннары дөбердәтеп туй иттеләр. Күрәсең, шушы тантанага күптәннән әзерләнеп килгән булгандыр. Фәйрүзә апа туйга акчаны бер дә кызганмады. Ташы елгада алар туйында берәр кешесе катнашмаган бер генә йортта калмады. Кайбер йортлардан хәтта 3-4 кешене чакырдылар. Искәндәр абыйсы бүләк иткән аккордеонны Рауил теге елны нужадан сатканлыгын да, шуңа Искәндәр абыйсы алдына бик нык уялып уңайсызланып йөрүен дә белә иде Фәйрүзә җиңгәсе. Үзләренең туйында Рауилгә уйнату өчен махсус рәвештә аккордеон сатып алып кайтты. Рауил булар кайда төпләнеп калырга ниятлиләр икән соң дип кызыксынып, әмма үзләреннән сорарга читенсенеп йөргән арада, тегеләр ул мәсьәләне дә ансат кына хәл итеп куйдылар. Искәндәр абыйсы Насиха җиңгәсеннән соң 2 тапкыр өйләнеп карап та алар белән яши алмагач, монысы белән ничек булыр икән инде дип, Рауил башта Фәйрүзә җиңгәсе өчен шактый борчылып йөргән иде. Борчылырга урыны да бар иде. Авылларыннан киткән чакта җиңгәсе Рауилнең әнисе янына кеше якка кереп, китүен китәм инде Мәхсүмә апа, башларының ниләр күрәсе барын бер Алла гына белә. Председатель булып йөреп, ирдәүкәгә әйләнеп бетә язгамын ләбаса. Хатын-кыз эшеннән кулларын бөтенләй бизгән дип, үз яше белән елап киткән иде. Куанычка каршы Рауилнең дә, җиңгәсенең дә шикләре бушка чыкты. Искәндәр абыйсы белән Фәйрүзә җиңгәсе әле хәзер дә 17 яшьлек гашыйклардай бер-берсенең күзләренә генә карашып торалар. 2 кызлары, 1 малайлары бар. Кечесе, малайлары киләсе елда 10-ны бетерергә тиеш. Ә бер кызлары техникум тәмамлап заводта эшли, һәм үзе дә бала анасы инде. Уртанчылары Казан университетының биология факультетында укый. 34-нче бүлек. Әмәнә Рауилнең бәхетле көннәре озакка бармады. Имтиханнарын тапшырып чыгу хөрмәтенә әнисе Рухияны башта Ленинградка алып китте. Шунда алар туганнарында айга якын турып кайттылар. Аннары рәхәтләнеп Агыйделдә су кыйынып, ял итеп, 10-нчыда укыр өчен көч җыеп кайтырсың дип кызны Башкортстанның Илеш районындагы Аю авылына әбиләренә озаттылар. Менә шуннан соң Рауилнең бөтен дөньясы бушап калды. Аны сагыш, моң басты. Күңеле гел нидер көтте, тынгысызланды. Җитмәсә тагын Рухия Башкортстанга киткәндә, әйдә үзебезнең түземлегебезне сынап, укулар башланганчы хатта язышмыйча, очрашмыйча да торып карыйк әле, дип сөйләшкәннәр иде. Сөйләшүе җиңел булса да, хәбәрләшмичә торулары бик читен булды аңа. Ниһаять, Рауил түземсезлек белән көткән сентябрь айы килеп җитте. Укулар башланды. Тик бу хәлдә Рауилгә куаныч китермәде. 10-нчы класста үзеңне дә укытырга туры килмәсен әле дип теге чакта эшләпә Рухиягә чынлап әйткән булган икән. 8-9-10-нчы классларны математикадан шул эшләпә укыта башлады. Сөләйман Габдулловичны институт белеме булмаганлыктан 5-7-нче классларны укытырга калдырдылар. Рауил хәзер тешен кысып булса да, эшләпәгә Рәмзи Гарипович дип эндәшергә мәҗбүр. Узган язда булган хәлләр өчен миңа көн күрсәтәчәк түгел икән инде бу адәм дип, башта яхшы ук шиккә калган иде Рауил. Ләкин эшләпә Рауил уйлаганга караганда акыллырак булып чыкты. Аны күрәләтә рәнҗетеп интектермәде. Дөрес, килгән шәпкә 1-2 мәртәбә һич нинди хаталарсыз эшләнгән контроль эшләренә ишле куеп, кимсетергә чамалап караган иде каравын. Әмма бу гаделсезлеккә ачуы чыгып, Рауил аннан нигә шундый түбән бәяләр куюының сәбәбен аңлатуны таләп итә башлагач, һәм тегенең әйтер сүзе булмагач, теләсә, теләмәсә дә 5 куярга мәҗбүр була башлады. Ләкин ул кеше Шүкәйгә килеп эшли башлаган сәгатьтән алып, Рауилнең бәхетле, якты көннәрен
кара болыт баскан иде инде. Шуның өстенә тагын үзләрен укыта башлагач, Рәмзи Гарипович та Рәмзи Гарипович дип, Рухия да аның тирәсендә кирәгеннән артык сырпаланырга тотынды. Равилгә карата киресенчә суыныбрак китте. Хәтта мотоциклына да утырмый башлады. Очрашырга кирәк һәм мөмкин булган чакларда да ничектер читләшә, кемнәндер шикләнгән сыман итенә иде ул. Әйбәт кенә сөйләшеп торган чакларында да Рәмзи килеп чыкса, әллә нишләп каушап кала иде. Аның булай кылануы әлбәттә Равил файдасына түгел, киресенчә Рәмзи тегермәненә су кую иде. Рәмзи тинтәк кеше түгел, барысын да күреп тора. Берәр вакыт әйбәт кенә әйтеп, мине дә каптырыр әле бу имансыз дип шикләнгән иде Равил. Чыннан да каптырды ул аны. Хей, ничек оста итеп каптырды әле. 35-нче бүлек. Башыннан ук рәте булмады ул көннең. Башта мотоцикл кабылмыйча интектерде. Аның рәтенә төшенгәләгәнче 9-нчы ярты булды. 9-да имтихан. Математика буенча чыгарылыш имтиханы башланырга тиеш иде. Ләкин монысы әллә ни куркыныч түгел иде әле. Дәресләр башланырга 15 минут кала юлга чыгып та соңармыйча барып җиткән чаклары була торган иде Равилнең. Әмма кисәк исә башлаган җил әллә кайдан гына кап-кара болытларны куып китерде дә, Равил басу капкаларыннан чыгуга, юл тузанын багана итеп бетереп, бик шәп бер пәри туйы ясап алды. Шуның артыннан ук кыйып яңгыр яварга тотынды. Ничек кенә ашыкса да, Равил мотоциклын артык куа алмый. Салкын һәм эре яңгыр тамчылары битенә шул тикле нык килеп бәрелә, өтеп алгандай авырттыра иде. Шул ук вакытта бик үк акрынларга да ярамый. Юлны җибеп өлгергәнче, ничек тә мәктәпкә барып җитәргә, ничек тә имтиханга өлгәшергә кирәк иде аңа. Равил барыбер вакытында барып җитә алмады. Бүтән үс башы манмасу булып, мотоциклыннан чәчрәгән пычракка буялып, мәктәпкә килеп кергәндә, имтиханнар башланган иде инде. Равил класслары ишеген ачып керергә рөхсәт сораганда, Рәмзи имтиханга килгән мәсьәлә һәм мисалларның беренче вариантын кара тактага язып бетереп, икенче вариантын язарга керешкән. Ике имтихан комиссиясе члены парта араларында йөри, алыптай дәү гәүдәле бер ир, Ранодан килгән инспектор булса кирәк, классның бер тәрәзәсен бөтенләй диярлек каплап, тәрәзә буенда басып тора иде. Равил юеш костюмын салып, класс стенасындагы илгечкә элеп куйды да, партасына барып утырды. Беренче варианттагы мәсьәләләрне шишергә тотынды. Бик ансат мәсьәлә булып чыкты ул. Рәмзи дәрескә кергән сайын искәртеп, өркетеп килгән безнең дәреслекләрдәгегә караганда бик күпкә катлаулырак имтихан мәсьәләләренә һич тә охшамаган иде. Мисаллары да бик җиңел, 10нчы класс дәреслегендәге мисаллардан бернинди аермалары да юк иде. Буйга класстагы барлык укучылардан да озынрак булганга, башкаларга да комачауламассың, үзеңә дә иркенрәк булыр дип, Суфия апа көздән үк Равилне иң арттагы партага ялгызын утырткан иде. Шунлыктан вариантлы контроль эшләр эшләгәндә аңа укытучы кайсы варианттагысын кушса, шунысын эшләргә туры килә торган иде. Бу юлы Рәмзи әллә онытты, әллә исендә булып та берәр төрле мәкер белән юри онытканга салышты. Равилгә кайсы вариантны алырга икәнлеген әйтмәде. Менә шуңа күрә Равил туктале нигә теге вариантны алмадың дип бәйләнә башласа, авыз ачып калмас өчен монысын да эшләп карыйм дип, икенче варианттагы мәсьәлә һәм мисалларны да шишергә кереште. Алары беренче варианттагыларга караганда да җиңелрәк тоелды, тизрәк эшләнде. Хәзер инде куркыныч түгел. Хәзер авыз тутырып сорау бирергә дә була иде. Ул әйтәсе сүзен белдереп, кулын күтәрде. Нәрсә анда синең? Диде инспектор, Равилнең кулын Рәмзидән алда күреп алып. Мин кайсы вариантны эшләргә икән дип сорамакчы идем. Инспектор, әле син һаман да эшкә тотынмыйча утырасыңмыни дигән сыман итеп, күзләрен зурайтып, иң башларын сикертеп куйды да, җаның теләгәнне сайла да, җебеп утырмыйча гына эшкә тотын. Имтихан вакытының яртысы үтеп бара бит инде, диде. Ләкин Рәмзи, мөгаен, Рухия варианты эләкмәсен диптер, гафу итегез, Нәҗип Фазлыевич, ул икенче вариантны эшләргә тиеш, диде. Пожалуйста, анысы сезнең ихтиярда, диде инспектор бер сүзсез риза булып. Аннары Равилне кисәтеп куйды. Әй син, бөдрәшәш, ишеттеңме анда укытучы абыең әйткәнне? Ишеттем, диде Равил һәм иченнән генә уйлап куйды. Ишетегез инде ишәк чумарын. Миңа беренче вариант нидә, икенчесе ни?
икесендә эшләп куйдым ич инде мин аларның. Һәм ул караламада эшләгән эшен акка күчерә башлады. Рухия аннан бер парта аша алда утыра. Күрәсең, мәсьәләсен шиша алмыйчадыр, гел кыбырсый, артына әйләнеп, сорау тулы күзләрен мөлдерәтеп, Рауилгә карангалы иде. Кызның ярдәм көтүен бик яхшы сизенә иде Рауил. Ләкин соңгы вакытларда Рухия Рәмзи тирәсендә шамадан тыш куштанланып йөргәнгә, Рауилнең аңа хәтере калган иде шул. Шуңа ул тегенең ялварулы карашын күрмәмешкә салышыбрак утыра иде. Менә шул чакта Рухия тагын бер тапкыр тиз генә Рауилгә борылды да, аның турына идәнгә түгәрәк итеп имарланган кәгазь ташлады һәм күзен кысып шуны алырга кушты. Хәзер инде күрмәмешкә салышып утыру килешми иде. Кешенең язмышы кыл өстендә торган чагында үпкә саклап тору егет кеше эше түгел бит инде. Нәрсә язды икән дип, Рауил Рухияның кәгазен алмакчы булып иелгән генә иде, инспектор аны шундук күреп алды да, "Әй син, тик кенә утырганда" дип кычкырды. Шулай да Рауил язуны эләктереп өлгергән иде инде. Инспекторның азрак тынычланып, карашын бүтән укучыларга юнәлткәнен генә көтте дә укый башлады. "Рауил абый, миндә беренче вариант. Теге имансыз сиңа Юрий икенчене бирде. Миңа ярдәм итәрсең дип курыкты булса кирәк. Мин бу мәсьәләне мәңге шиша алачак түгел. Башым бөтенләй эшләми бүген. Бөтен ышаныч синдә. Син коткармасаң үләм." Рухия дип язылган иде анда. Кыз бала шулай дип ялынгач, аңа ярдәм итми буламысың инде. Мәсьәләсе дә эшләп куелган бит аның. Тик менә ничек итеп инспектор белән Рәмзигә сиздермичә генә Рухиягә тапшырыргасың аны. Рауил беренче вариант мәсьәләсен шишкән кәгазьне Рухияның аягы янына барып төшерлек итеп кенә ташлавы булды. Инспектор тагын сизенеп алды һәм бу юлы аеруча каты итеп: "Син нәрсә анда күкәен сала алмаган тавык шикелле кыбырсып утырасың? Имтиханнан куып чыгарганны көтәсеңмени?" дип кычкырды. Тапшырасы әйберсе инде тапшырылган. Шулай булгач, Рауилгә теге агайның кисәтүен һәм хаклы рәвештә кисәтүен дәшми-тынмый гына үткәреп җибәрергә кирәк иде. Һәр хәлдә Рауил менә хәзер 40 яшьлек акылы белән шулай дип саный. Ләкин ул чакта Рауил яшь иде, тәҗрибәсез иде һәм барыннан да элек башы аягы белән гашыйк. Шуңа бик гәрчел иде. Ничек инде ул бөтен класс алдында, класстан да бигрәк сөйгән кызы һәм шул кызны үзенә каратырга тырышып йөри торган көндәше Рәмзи каршында мыскыл ителүгә түзеп торсын. "Сез шулай тавыклар йомырка салганны да тикшереп йөрисезме әллә, агай?" диде Рауил, алдын-артын күп уйлап тормастан. Бу юлы мөгаен инспектор агайга сабырлык күрсәтергә кирәк булгандыр. Әмма ул да тыелып кала алмады. Аның башта муены кызарып чыкты. Аннары ул нервланып, ыжгырып Рауил янына килде дә, таудай зур гәүдәсенә һич ятышмый торган нечкә тавыш белән: "Нәрсә дидең әле син, тәрбиясез? Яле, кабатла әле шул сүзеңне, безобразник" дип җикернергә тотынды. Менә монсында инде Рауилгә телен тешләп калырга кирәк иде. Бер әйткән җиткән иде. Инспектор агайның кабатларга кушуы, үзен-үзе белештермичәрәк килеп чыгуын яшь булса да чамаларга тиеш иде Рауил. Әмма күрәчәге булгангадыр инде тыелып кала алмады шул. Тотты да тагын бер кат, бу юлы аеруча нык итеп: "Сез соң мәктәпләрне генә түгел, тавыклар йомырка салганны да тикшереп йөрисезмени" дип әйттем мин сезгә, Нәҗип Фазлыевич, диде. Барысы да бик нык тырышып мәсьәлә шишеп утырганлыктан, беренчесендә Рауилнең сүзләренә классташлары бөтенләй игътибар итмәгән иде. Менә инспектор агай тузынып китеп, яңадан кабатлаттыргач, барысы да башларын калкыттылар һәм пырых-пырых көлешергә тотындылар. Әнә шунда Рауилнең уена да килмәгән коточкыч бер хәл булды. Инспекторның башта күзләре калайланды, аннары бөтен гәүдәсе калтырана башлады. Һәм ул бик хәтәр җикеренеп: "Ах син, идиот" дип, Рауилгә кизәнгән җиреннән кинәт кенә телсез калды да, бума хастасы тота башлап, идәнгә ауды. Бер кавым нишләргә дә белмичә торганнан соң, Рәмзи Килдеков әнәсне һәм тагын 2 тазарак малайны дәшеп китерде дә, инспекторны күтәреп укытучылар бүлмәсенә кертергә кушты. Тегеләрнең өчесенә генә авырга килүен күреп, Рауил дә ярдәм итмәкче булган иде, ләкин Рәмзи рөхсәт бирмәде. Күзенең агын әйләндереп карады да: "Марш класстан! Эзең дә булмасын монда бүтән" дип кычкырды. Мондый хәлдә карышып торудан мәгънә юк иде әлбәттә. Рауил
имтихан мәсьәләсенең караламасын укытучы өстәленә куйды да класстан чыгып китәргә мәҗбүр булды. Имтихан комиссиясе членнары, география укытучысы белән инглиз теле укытучысы Равилгә кызганулы караш ташлап калсалар да, аны яклап бер сүз дә әйтмәделәр. 36-нчы бүлек. Хәнифә Вәлиулловна мәктәптә булган булса, Равил бу мәсьәләне булай гына калдырмас иде әлбәттә. Ләкин ул көнне Хәнифә Вәлиулловна юк иде шул. Имтихан комиссиясе члены итеп бүтән мәктәпкә җибәргәннәр иде аны. Укыту бүлеге мөдире Наталья Георгиевна белән сөйләшүнең файдасы булмасын алдан ук белеп тора иде ул. Үзе искиткеч гадел, кешелекле булса да, йомшак холыклы ул Наталья Георгиевна. Мондый зур мәсьәләне түгел, бик кичкенәләрен дә үзегенә хәл итәргә тәвәккәллеге җитми аның. Аннары тагын ул көнне Наталья Георгиевна үзе дә 10-нчы ада имтиханда утыра иде. Шуңа күрә Равил аның белән бөтенләй сөйләшеп тормады. Пычракка батып беткән мотоциклын сөйрәп, авылларына кайтырга чыкты. Яңгыр инде туктаган, кинәт кенә килгән җәйге болытлар кинәт кенә үтеп киткән дә, ялтырап кояш чыккан иде. Юллар инде саркый башласа да, әле тайгак мотоциклга утырып кайтырга мөмкин түгел иде. Шүкәй күперен чыгып, әрәмәлек буеннан бара башлагач, Равилнең күңеленә туктале. Бу мотоциклны сөйрәп йөргәнче, юллар кибеп җиткәнне көтеп торсам, үзе мине утыртып алып кайтачак дигән фикер килде. Һәм ул инде чабып алырлык булып килә торган хуш исле, чәчәкле үләннәр арасына керде дә сузылып ятты. Күк йөзе нәкъ 49-нчы елның октябрендә Равил Шүкәй урманы буенда яткан вакыттагыча биек һәм чиста иде. Аерма тик шунда гына. Ул чакта көз иде. Рәңге һәм илмә яфракларына алтын йөгертелгән, кырлар бушап калган, үләннәр чабып алынган, кыскасы, табигатьнең кышкы йокыга әзерләнә башлаган чоры иде. Ә хәзер игеннәрнең шаулап үсеп утырган, үләннәрнең шау чәчәккә күмелгән, бал кортларының шул чәчәкләрдән бал җыя торган чагы. Табигатьнең иң кызур, иң ямьле вакыты. Тереклек ияләренең яшәү һәм үсү чоры. Башка елларда мондый көннәрдә Равил дә күңеле шат, хыяллары якты була. Ул да дәртләнеп, дөньяның матурлыгына куанып йөри торган иде. Ә менә бүген киресенчә. Дөньяның шушылай матурлыгы аның булай да моңлы, булай да борлыккан күңелен тагын да моңландырып җибәрде. Һәм ул теге елгы сентябрь көнен исенә төшереп, шул көнне сагынып, их, яңадан кайтарып булса икән шуны дип, йодрыкларын кысып, уфтанып куйды. Ләкин шул уфтанудан башка берни дә эшләп булмый. Үткәнне кире кайтару мөмкин түгел иде. Шунлыктан ул сабыр гына юл кипкәнне көтеп утырырга мәҗбүр иде. Хәер, юлның юш булуы аңа бер сылтау гына иде ул чакта. Рухияне көтү өчен уйлап чыгарылган бер сәбәп кенә иде ул. Ә Рухия ул көнне һичшиксез укмаска кайтырга тиеш иде. Имтихан тапшырган көнне ул һәр вакыт кайта торган иде. Нигә безне ташлап йөрисең дип Таня белән Вәсимә үпкәлиләр дигән булып, быел Рухия нигәдер Равилнең мотоциклына утырмый. Иптәш кызлары белән җәяүләп кенә йөри башлаган иде. Таня белән Вәсимә ул көнне икәү генә кайтырга чыкканнар иде. Кызлар Равилне күреп йөгерешеп килеп җиттеләр дә, "Нишләдең син, Нәҗметдинов? Нигә инспекторга каршы әйттең?" дип сорашырга тотындылар. Бу минутларда Равилнең кайгысы аларда түгел иде. "Бүтән хәсрәтегез булмаса, минем өчен кайгырмагыз, яме?" дип кырт кисте дә, "Басирова ник калды, әллә кайтмыймы ул бүген?" дип сорады. Мәсьәләне Таня аңлатып бирде. Нәҗметдиновны имтиханнан дөрес куып чыгармадылар. Инспектор йөрәк авырулы булганга ул гаепле түгел бит дип, сезне яклап, Хәнифә Вәлиулловна белән сөйләшеп карарга калды ул Равил әфәнде. "Карар инде, Каршейнныкын", диде Равил, директорның бөтенләй башка авылда икәнлеген искә төшереп. "Анысын Басированың үзенә әйтерсез инде, Равил әфәнде", диде Таня. "Ә хәзер әйдәгез, кайсыбызны булса да беребезне мотоциклыгызга утыртып алып кайтыгыз әле. Кайтырлык булса, күптән кайтып киткән булыр идем инде мин. Шул кайтып булмаганга ятам инде, пичрак бит", дигән булды Равил. Юллар кибеп өлгергән,
рәхәтләнеп кайтырга мөмкин булса да, Рухияне көтеп калды. Рухия кояш байыры алдыннан гына күренде. Ләкин ул ялгыз гына түгел. Әлеге кипкән балык Рәмзи белән кайтып килә иде. Әһә, менә эшләр кая таба бара икән. Туктале, ни сөйләшеп киләләр икән? Тыңлап карыйк әле, дип, Рауил мотоциклын куаклар арасыннан шыгайтып куйды да, тал арасына пысып, тегеләрнең якынаюын көтә башлады. Алар, әлбәттә, Рауил турында сөйләшәләр иде. Шул Юләр Нәҗметдиновны яклап, бүтән берәр укучы Хәнифә Вәлиулловны эзләп йөргән булса, ул тиклем гаҗәпләнмәс тә идем, дип сөйләп килә иде Рәмзи кызга. Бер катлы авыл балалары чыннан да яраталар аны. Алар арасында дәрәҗәсе бар ул малайның. Ләкин менә шул авыл балалары да дәшми калганда, синең үтәләнеп йөрүең просто аңлашылмый миңа, Рухия. Юк, бу очракта мин һич тә килешә алмыйм сезнең белән, Рәмзи Гарипович, диде аңа кыз. Сез бүген Нәҗметдиновны дөрес куып чыгармадыгыз. Аның гаебе юк иде бит. Инспекторга җавап кына биргән иде бит ул. Анда да әле усаллык белән түгел, ялгышлык белән генә каршы әйтеп ычкындырган иде ул аңа. Ә син аның ялгыш булганын кайдан белдең әле? 3 ел бергә укыйбыз ич инде без Нәҗметдинов белән. 3 елда түгел, 3 айда да кемнең кем икәнен чамаларга була. Юк, Нәҗметдинов инспектор тикле инспекторны түгел, үз иптәшләрендә урынсызга кимсетә торган укучы түгел ул. Син әле дөньяны аңламыйсың, Рухия. Яшьлегеңә барасың. Ә дөньяда кешеләр дә син уйлаганнан күп мәртәбә катлаулырак. Анысына мин каршы түгел, Рәмзи Гарипович. Әмма менә бу конкрет очракта мин сезне һич тә хаклы дип саный алмыйм. Син һаман балалыгыңа барасың, Рухия. Ярый, анысы шулай да булсын ди. Ә Нәҗметдиновка мәсьәләнең караламасы буенча билге куярга мөмкиндер бит. Булмый шул алай. Аның караламасының өченә шайтан үзе дә чыгарлык түгел. Ә мин чыктым бит әле. Ничек инде ул? Мин чыктым. Дөресен әйтсәм, ачуланмыйсызмы, Рәмзи Гарипович? Ачулана торган булсам, әллә кайчан ачуланырга тиеш идем инде мин сиңа, Рухия. Ачулана алмыйм шул. Яратам мин сине, Рухия. Син шуны үзең дә бик яхшы беләсең һәм һаман уенга алган булып, минем өстән көлеп йөрисең. Мин бит сине кирәкми, Рәмзи Гарипович. Бүтән ул турыда сөйләшмәскә вәгъдә биргән идегез бит инде. Диде Рухия, тегенең сүзен бүлеп. Беләсезме, бүгенге мәсьәләләрне Нәҗметдинов шишеп бирде миңа, Рәмзи Гарипович. Мин үзем үлсәм дә шише алмый идем аларны. Менә нәрсә өчен яклап киләсең икән әле син аны? Менә ни өчен директорга кадәр барып җиткәнсең икән? Кая әле шуның өчен? Шулай диде дә Рәмзи Рухияны кочаклап, чупылдатып үбеп тә алды. Шунысы бик гаҗәп тоелды Рауилгә. Рәмзи үпкәч, Рухия бөтенләй диярлек үпкәләмәде. Алар инде Рауил качып торган куаклар яныннан үтеп киткән һәм Рауил башын сузып карап тора иде. Тегенең ябык яңагына берне шалтыратып җибәрәсе урынга, "Что сез, Рәмзи Гарипович, үпкәләтәсез бит инде", диде дә шуның белән вәссәлам. Анысын да үпкәләп түгел, чытлыкланып кына әйтте бугай әле. Рауил, Юләр кайчаннан бирле бергә йөреп тә үбәргә батырчылык итмәгән иде. Әгәр шушы озын тулымны үбеп алса, дөньялар яктырып китәр, кошлар әдәмчә сөйләшә башлар төсле тоела иде аңа. Әнә, Рәмзи үпте. Ләкин дөнья да үзгәрмәде. Кошлар да элеккечә үзләренчә сайрауларын дәвам итә. Рухиягә дә бер ни булмады. Моннан соң да карап торуның хаҗәте юк. Мәсьәлә булай да бик ачык иде инде. Рауил мотоциклын ачу белән бер төбедә кабызып кайтып китте. Тегеләр, котлары алынып, икесе юлның ике ягына тайпылып калдылар. Шул хәлләрдән соң ул мәктәпкә бөтенләй аяк басмаска карар кылды. Хәзер аңа укуның бер нинди дә кызыгы калмады. Аннары барсам да барбер файдасы булмас, алдагы имтиханнарга кертмәсләр инде дип тә уйлаган иде ул. Шуңа чираттагы имтиханга барып та йөрмәгән иде. Әмма бәхетенә каршы әнә шул имтиханына бармый калган көнне үк мәктәп директоры Хәнифә Вәлиулловна кичке якта үзе Ташы елгага килеп, "Ну никәш, мәшәкатьле дә укучы булдың син. Әй борчыдың да инде Хәнифә апаңны. Тагын ни булды? Нигә бүген химиядан имтиханга килми калдың?" дип башта шактый гына Рауилне кыздырып алды. Аннары барысын да энәсеннән җибенә кадәр сорашты, белеште дә, гадәтенчә йомшак итеп, "Әгәр мин ул көнне өйдә булган булсам,
Бәлки, берәр чарасын тапкан булыр идек тә, хәзер соң шул инде, диде. Математика белән химияңны көз көне тапшырырсың. Ә нәүбәттәге имтиханыңны обязательно вакытында тапшырып калырга кирәк. Менә шуннан ары гына барды Рауил мәктәпкә. Язгы имтиханнарында, көзгә калганнарында Аумакай һәм Ялагай Рухия белән Мәкерле Рәмзи Гариповичка үч итеп, айруча зур үҗәтлек белән тырышып, гел бишлегә генә тапшырып чыкты. Ләкин Рауил ул елны өнендә генә түгел, хәтта төшләрендә дә күреп хыялланган Казан университетына керә алмады. Көзге имтиханнарын тапшырып йөреп, соңга калды. Рәмзи Гарипович әнә шулай тагын бер тапкыр тиз астына типте Рауилнең. Ләкин бу соңгы тибүе түгел иде әле. Соңгысында ул Рауилне мингрәтеп үк китте. Шул мингрәвеннән бүгенгәчә мантыганы юк Рауилнең. Ник алай килеп чыкканын ул һаман да ахырынача төшенеп җитә алмый әле. 37-нче бүлек. Хәнифә Валиулловна килеп киткәннән ары чираттагы имтиханга баргач, Рауил янына иң элек Рухия җилкенеп килеп җитте. Нигә химиядан имтиханыңны калдырдың син, Рауил абый? Диде ул. Нишләп алай юләрләнеп йөрисең? Аның каравы, син бик акыллы бит, диде Рауил, гомерендә беренче тапкыр аңа чын-чынлап ачуланып. Нишләп теге көнне директорны эзләп йөрдең син? Эзләүдән ни мәгънә, барыбер минемчә булмады бит, диде кыз. Аннары кинәт кенә сорап куйды. Кайдан белдең әле син минем аның белән сөйләшеп карарга йөргәнне? Теге көнне Рәмзигә үзең сөйләдең бит. Безнең ни сөйләшкәнне тыңлап, шымчылык итеп йөрдеңме, Рауил абый? Бер дә тыңлыйсы түгел идем дә, ләкин колакка тыгарга мамыгым юк иде шул. Тукта, нигә болай усалландың әле син, Рауил абый? Рауил аның соравын ишетмәгәнгә сабышты. Нигә син ул көнне кызлар белән кайтмадың? Башта Хәнифә Вәлиулловнаны көтеп тордым. Аннары ул кайтмагач, кайтып китмәкче идем дә. Рәмзи Гарипович көтеп торырга кушты. Шулаймыни. Аның белән үбешергә кем кушкан иде соң сиңа? Рухия бурлат төсле кызарып чыкты. Анысында күрдеңме, Рауил абый? Ул бер мәлгә аптырап торганнан ары кисәк кенә батырайып китте. Ярарла инде. Бер үбүдән дөнья харап булмагандыр бит инде, Рауил абый. Үзе изгегә санап йөргән шушындый зур мәсьәләгә, җитди мәсьәләгә кызның бер дә алай шаккатмыйча каравы Рауил өчен яз көне яшен суккандай булды. Һәм ул телсез өнсез калып, кыз яныннан кырт борылып класска кирип китте. Кыз аның артыннан кирип, "Үпкәләмә инде, Рауил абый, ну ярар инде, гаип миндә булды инде. Рәмзи Гарипович белән мин болай гына физика белән математикадан имтихан биргәнче генә сөйләшкәләп йөргән идем", дип аңлатырга тырышып караса да, Рауил бөтенләй ишетмәгәнгә салышып, аңа актан да, карадан да җавап бирмәде. Шуннан ары Рухия танымаслык булып үзгәреп китте. Рауил күреп торган чакларда бүтән малайлар янында Юрий чытлыклана башлады. Бер дә хаҗәте булмаганда да Рәмзи тирәсендә иркә песи шикелле бөтерелә торган булды. Чыгарылыш кичәсендә тәмам хәттин ашып кыланды. Бүтән кызлар рюмкаларына салынган кызыл шәрәпкә иреннәрен генә тидереп куйганда, бу салган берсен ичеп бетерә барды. Бүтәннәргә караганда 5 тапкыр күбрәк җырлады, 10 тапкыр күбрәк биеде. Аннары Рауил янына килеп, "Әйдә, гел боегып кына торма, Нәҗметдинов, бер рәхәтләнеп вальс әйләник әле", дип, аны тинтерәтергә тотынды. Рауил вальс әйләнә белмәвен әйткәч, "Әйдә болай гына, әйләнмичә генә танцевать итик алайса", дип аптыратырга кереште. Ләкин Рауил аны бөтенләй ишетмәгәндәй, кымшанмыйча да бер почмакта басып тора бирде. Менә шуннан соң Рухия түзмәде. "Ну, егет, болай булгач, миңа үпкәләмә инде, яме", диде дә, Таня белән танцевать итеп йөргән җиреннән Рәмзине аерып алып, шуның белән әйләнергә тотынды. Икенче көнне Рухияның Рәмзигә кияүгә чыкканлыгы билгеле булды. Аннары Рәмзи Рухия белән Фирганәгә киткәннәр, шунда калачаклар икән, Рәмзи шунда укытучы булып урнашкан имеш дип сөйләделәр. Дөрес сөйләгәннәр инде болай булгач. Һаман шунда яшәп яталар икән ишәле. Котлау хаты да Фирганәдән килгән.
38-нче бүлек. Менә шушындый хәлләр булган иде безнең Рауил белән әлеге котлау хатын язган Рухия арасында. Аннан соң инде 20 ел вакыт үткән. Ләкин онытылмаган бит шулар. Берсе дә онытылмаган. Рухия менә хәзер дә әле аерым ачык тире булып, нечкә билле, озын тылымлы булып, җитез һәм шибәр булып Рауилнең күз алдында басып тора. Күрәсең, беренче мәхәббәт шулай гомер буена саклана торгандыр инде ул. Һәм гомумән мәхәббәтне беренче дип атарга кирәк түгелдер. Икенчесе, өченчесе булмый бит аның. Мәхәббәт бер генә, тик бер генә була икән ләбаса. Нигә аны кимсетеп, беренче дип тәртип саны белән атадылар икән? Әгәр мәхәббәтнең икенчесе яки өченчесе була торган булса, бер Рауилне генә читләтеп үтмәс, аңа да килгән булыр иде инде ул. Икенчесе килмәсә дә, өченчесе килгән булыр иде. Ләкин килгәне юк әле. Һаманда. Эзләп тә карамады түгел инде каны. Хәтта берсендә тапкан да шикелле булган иде. Рухияның Рәмзиягә ияреп Үзбәкстанга ук китеп барганын белеп торса да, Рауилнең өмете бөтенләй үк өзелмәгән иде. Рухия Рәмзи белән озак тора алмас, соң булса да ялгышын аңлар да, әйләнеп кайтыр шикелле тоела иде аңа. Сөйләшербез, аңлашырбыз дип өметләнә иде Рауил. Шуңа күрә ул көзге имтиханнарын тапшырып йөреп, университетка керә алмый калган елны авылларында да, аннары Казанда университетта укыган елларында да бер кызга да күз салмады. Ул турыда хәтта башына да китермәде. Бар белгәне шул уку, шул физика белән математика булды. Гел шул Рухия белән хыялланып яшәде. Вакыт үтә торды, әмма Рауилнең өметләре акланмыйча кала килде. Ә Мәскәүдә аспирантурада укый башлагач, аның хыялларының чынга әверелү мөмкинлеге тагын да ераклашты. Менә шул чакта бер мишәр кызы очрады аңа. Метрода очрады һәм үзе башлап сүз кушты. Зөлфия исемле иде ул. Ләкин үзен Зоя дип атаганны ярата. Шулай дәшергә куша иде. Рухиягә охшаганрак иде ул Зоя. Тулымнары Рухиянеке кебек озын булмаса да, буйсынында, күз карашында һәм аяк атлауларында Рухия чалымнары бар иде. Аннары бик ачык, Рухия шикелле үк тере һәм телгә бик оста иде. Бик инсафлы да шикелле тоелган иде. Ләкин асылда алай инсафлы булмаган. Рауилнең башын күзен әйләндерер өчен генә шулай әүлияләнеп йөргән икән ул. Язылышып кайтканнан соң ук аждахага әйләнде. Сатучы иде ул. Рауилгә кадәр дә язылышмыйча гына берничә мәртәбә иргә чыгып караган нәрсә булган икән. Бу хакта Рауил өйләнешкәннән соң гына белде. Ярый, анысына гына түзәр иде әле. Безнең заманда андый гына хәлләр очраштыргалы инде ул. Ләкин иң яманы шул булды. Бергә тора башлауларына айда тулмас борын, Зоя үзенең элекеге дуслары белән бәйләнешеп китте. Хәтта бер көнне кунарга да кайтмады. Шуннан соң да аның белән бергә яшәү әлбәттә мөмкин түгел иде инде. Һәм Рауил йортка кергәнче утка кер дигән мәкальнең искиткеч дөрес әйтелгәнлеген үз җилкәсендә татып, Зояга әти-әнисе бүләк итеп алып биргән квартирадан үзенең гомуми торагына кайтты да, дөнья хәлләрен бөтенләй онытып, үҗәтләнеп, үзенең фәнни эшенә тотынды. Менә шул хәлләрдән соң хатын-кыздан гайрәте чигеп, Рауил байтак гомер кызлар тирәсенә якын да бармады. Аспирантурасын тәмамлады, кандидатлык диссертациясын яклады, 2 ел фәнни институтта эшләде. Аннары аны үзенең фәнни шефы, атаклы академикларыбызның берсе, ярый егет, булды, тырышып эшләдең, ләкин эшли белгән кеше вакытында ялда итә белергә тиеш дип, ирексезләп диярлек көньяк курортларының берсенә ялга җибәрде. Анда баргач эш мәшәкатьләре бетте һәм Рауил үзеннән үзе курорттагы гомуми шартларга килеп керде. Ул әле яшь иде, 30-га яңа чыккан гына иде. Шунда бер Казан кызы белән танышып китте. Дөресрәге, кыз аңа үзе гашык булды. Казан авиация институтын тәмамлап, вертолет заводында нибары 1 ел эшләгән. Тупырдап торган 25 яшьлек кыз артыннан йөрүчеләр байтак булса да, кыз аларга әйләнеп тә карамады. Рауилне үзе дәшеп тауларга алып менде, диңгезгә кыенырга һәм кызынырга алып йөрде. Төсе бите дә чибәр генә,
Сүзгә телгә дә ягымлы иде ул. Аның белән сөйләшеп йөрү шактый күңелле иде Равилгә. Ләкин ул аңа гашыйк түгел иде. Ул аны ошаткан гына иде. Курорт сорагын тутырып, кыз иртәгесен кайтып китергә тиешле кичтә дә Равил аңа: "Тагын 3 көн көтсәң, мин сине ихтимал үзем белән Мәскәүгә дә алып кайтып китәр идем, Нәзирә", дип тә шаяртыбрак кына әйткән иде. Ләкин кыз аның шаяртуын чынга алып: "Сез, Равил Нуриәхмәтович, минем өчен 3 көнегезне корбан итә алмыйсызмыни?" дип мәсьәләне кабыргасы белән китереп куйды. Кыз шулай төрттереп куйгач, Равилнең җене чыкты. Ахыры, ни булып бетәсен һич тә уйлап тормастан, шул ук көнне Мәскәүгә очачак самолетка 2 билет алды. Бик инсафлы, тугрылыклы хатын иде ул Нәзирә. Тора-бара Равил аны ярата да башлаган иде. Нәзирә үзе Равил өчен үлеп тора иде. Шул тикленек ярата, гел үз янында, гел үзенең күзенә генә каратып торырга тели иде. Равилгә гел аның янында гына тору һич мөмкин түгел. Кай көннәрдә лабораториядә ярты төнгә тикле тоткарланырга туры килә иде аңа. Нәзирә менә шул хәл белән берничек тә килешергә теләмәде. Сукранып, елап, Равилне нормальный кешеләр кебек булырга, эшенә 9-га барып 6-да кайтырга өндәп азапланды да, теләгенә ирешә алырга өметен үзгәч, "Миңа көн-төн гел шул үзенең фәнен кайгыртып йөрүче фанатик кына кирәк түгел. Миңа үзен сөйгән, хатынын иркәли, сөя белә торган ирдә кирәк", диде һәм кавышуларына 2 ел тулганда Казанга кайтып китте. Киткәндә әйткән сүзләре әле дә колагында яңгырап тора Равилнең. "Бел аны, әле хәзер дә син туң йөрәкне яратып китәм мин. Син шул яратуымның кадерен белмәгәнгә китәм. Һәм шуны телим. Моннан соң синең күзең төшкән хатын-кызларның берсе дә сиңа әйләнеп тә карамасын да, син дә минем шикелле үкенечле сөю утында янып яшәсәң иде дөньяда", диде ул елап. Равил кулына кәгазь каләм алды. Хәрефләрен Шүкәй мәктәбендә укыган еллардагы шәйтергә тырышып, җавап язырга тотынды. "Рухия, бик күп итеп сәлам сиңа, кызый. Әйе, минем өчен һаман да шулай озын тылымлы кызый әле син. Мөгаен, син инде ул тылымнарыңны күптән кистергәнсеңдер дә. Ләкин мин сине башкача итеп күз алдыма китерә алмыйм. Котлавың өчен рәхмәт. Әйе, миңа бүтән кешеләрдән дә котлаулар байтак килде. Ләкин синеке иң кадерлесе булды. Син дөрес язгансың. Әйе, бер төркем хезмәттәшләрем белән бергә миңа да бирелгән бүләктә синең дә өлешең бар, Рухия. Теге чакта мин шикләвектән кайтып килешли, син ишрап туктатмаган булсаң, мин мөгаен шул үзебезнең ташы елгадан әллә ни ерак китә алмыйча калган булыр идем. Менә шул чакта ишравың өчен рәхмәт, Рухия. Син миннән тормышым, семья хәлләрем турында язуны үтенгәнсең икән. Гафу ит, кызый. Мин синең шикелле матур итеп язарга һаман да өйрәнә алганым юк әле. Булмый. Фикерләремне язып та аңлата алмам мин. Әйдә без менә булай килешик әле синең белән. Минем шушы ай ахырында Ташкентка бер фәнни киңәшмәгә барасым бар. Шунда барганда Фирганәгә дә сугылыйм да, очрашып, кара-каршы утырып, бер сөйләшик әле, ярыймы? Бер дә гөнаһысы булмас дип уйлыйм. Ни әйтсәң дә, классташлар бит без. Һәм нинди генә классташлар идек әле. 25ләреннән соң почтага ешрак кергәләп йөр. Кайчан Фирганәгә киләсемне һәм кая тукталасымны әйтеп, телеграмма сугармын. Кабат сәлам белән, Равил.